Равилә Шәйдуллина Мурат. Карт шумыртка тирәсе. Тайга эчендә мөселман зиратының пәйда булуына Йөзембикә абыстайның кыршылып беткән иске камзулының кырый-кырыена иске кәҗә тиресе астына бик пөхтәләп тегелгән алтын йөзекләрнең, зөбәрҗәт ташлы алкаларының файдасы тиде. Абыстай ул асыл ташларны, алтыннарны кирәк чакта гына берәм-берәм камзул читеннән сүтеп алып, хәлфәгә тапшыра торды. Габдрахман исә Иван Иванычка илтеп биреп, күмәргә рөхсәт алып, үзе белгән таныш-белеш мөселманнарын канау траншеядан сөйрәп чыгарып, юып, кәфенләп, зиратка илтеп күмә торды. Ышанычлы мөселманнар бер-берсенә булыша-булыша, таяныч булып, зур мөселман бәйрәмнәрен искә алып, берләшеп, урман кистеләр, мәйет күмделәр, киләчәк бәхетле көннәрне көттеләр. Тик күбесе ул көннәрне көтеп җиткерә алмыйча, тайгада ятып калды. Илгә кайтуны көтеп ала алмадылар. Баштарак хәлфәгә Иван Иванычның яхшы мөнәсәбәтен күреп, Габдрахманнан шикләнсәләр дә, соңыннан аның кешеләргә иткән изгелекләрен аңлап, аңа якынрак тартылдылар. Кичләрен Коръән хафиз хәлфәнең яттан моңлы итеп Коръән укуын тыңларга чиратлап йөри башладылар. Ул төнне Габдрахман белән Зөһрә шул хәлләр турында озак сөйләштеләр. «Син әйтәм», диде Зөһрә, «әгәр исән-имин илгә кайта алсак, Йөзембикә абыстай белән Зәйнәп бануны да үзебез белән алып кайтырбыз. Камил белән Зәйнәп бануга никах укытырбыз. Калада зур итеп Алансудагы кебек шарлаклы йорт салып керербез. Аның тәрәзә йөзлекләрен үзең чәчәкләп чуклап ясап, аклы зәңгәрле төскә буяп куярсың, яме картым. Үй түренә сыерчык ясы ясап белеп куярсың. Үй алдына кәнәфер куаклары утыртырбыз. Алар язларын хуш ис таратып чәчәк атарлар. Сыерчык ясында яз кышлары җылы яклардан кайтып, сайраша бәби чыгарып үстерерләр. Рәхәт тә булыр инде, имә Габдрахман», дип, башын иренең җилкәсенә салып, чәчләреннән сыйпап алды Зөһрә. Карчык, ул көннәрне күрергә язсын инде. Әйдә ятыйк булмаса, дип, зур кулы белән каплап өреп, утны сүндерде хәлфә. Өйгә керосин исе таратып ут сүнде дә, җир асты йорты караңгылыкка чумды. Яткач та әле озак итеп Коръән сүрәләре укып яттылар. «Я Раббым, безне үзеңнең ярдәмеңнән ташлама. Без сиңа гына таянабыз. Синнән генә ярлыкау сорыйбыз. Синнән башка сыеныр зат юк. Безнең гөнаһсыз балаларыбызның юлларына рәхмәт фәрештәләрен чыгарып куйсана. Соңгы урыннарын Себернең салкын туфрагы итмәсәнә. Илдә калган кызыбыз Нәфисәбезгә, оныгыбызга яхшы кешеләр очрап, алар белән дә күрешүләрне насыйп ит», дип, Аллаһка ялвардылар. Көннәр җылынды. Урманда борынны ярып кергән сагыз исе, нарат күркәләре исе исән калган мәхбүсләрнең туган җирләрен искә төшерә. Калкурак урыннарда җир кардан арынган. Кара җир өстенә йомшак үләннәр борынлап чыккан. Алар йомшак яшел келәм кебек, күзләрне иркәләп, кояшның җылы нурларында сусыл борынчыкларын күккә таба сузып, кышны исән-имин чыкканнарына сөенәләр кебек. Исән калган тоткыннар сыман. Әйе, кышлардан соң язлар килә. Яз табигатьнең генә түгел, барлык тереклекнең уяну вакыты. Яз ул күңелләрдә йокымсырап яткан хисләрнең уянып, кешене сискәндереп, әле алда матур гомерләрнең булуын искәртүе. Җаннарга дулкын-дулкын булып, рәхәт бер хиснең мөлдерәп тулуы. Адәм баласына ничек кенә авыр булмасын, ачмы ул, ялангачмы, мәхбүсме яисә иреклеме, язның якты сулышы арыган җаннарга шундый ук тәэсир итә. Ярату, сөю утында янган яшь йөрәкләргә бигрәк тә.
Камил белән Зәйнәп Бану бер-берсенә бик нык якынайдылар. Аз гына буш вакытлары булса, ару-талуларын онытып, күршеләренең хәлләрен белергә керештеләр. Йөзембикә абыстай ике арада килеп сарып йөрде. Төн катарга Зәйнәп янына керсә, көндез балалар белән мәшгилде. Тайга эчендәге татар авылларында үзе кебек абыстайлар белән танышып, дуслашып, алтыннарын ашау ризыкларын алыштырды. Урманда язга агач бөреләрен җыеп киптерде. Кәфенлеген суган кабыгы суына манып, алтын төскә кертеп, кул белән Әминәгә бал итәкле күлмәк тегеп кидерде. Кап-кара күзле, озын кара дулкын-дулкын чәчле, көлгәндә бит урталары чыкраеп торган кыз шул күлмәкне кисә, күбәләк була да куя. Әйләнә, әйтерсеңлә кунарга чәчәк эзләгән алтын сыман сары күбәләк. Әбием, шундый матур күлмәк бу. Рәхмәт сиңа дип, әбисенең алдына менеп утыра да, абыстайның битләреннән үбә. Әбием, үскәч минем чәчемә дә матур чулпылар тагарсың, яме? Ди. Ярар, кызым. Исән мин илгә кайтсак, мин сиңа чулпы гына түгел, зибәрҗәт ташлары ут кебек янып торган алтын алкалар, йөзекләр, алтын беләзекләр кидерермен әле. Илгә кайтырга язсын иде дә бит, дип Әминәне сөя Йөзембикә. Әби, Рәшит абый әйтә, ул ил дигән җирдә ширкиләр юк ди. Битлек кимешә дә болыннарда йөреп була ди. Аннан соңында анда Миша дигән елга ага икән. Ул елга безнең Инәсә елгасыннан киңрәк, зуррак микән? Абый әйтә, без анда Ташбаш дигән балык тота идек ди. Әби, ул балыкның башы таш булгач, аны ашап булмый ич инде. Ул әйтә, biz аны мичкә тыгып кыздырып ашый идек ди. Булганды инде ул, алды. Кызым, ул балыкның исеме генә шундый. Булай ул кичкенә балыклар, абыең Инәсәйдән тотып алып кайта торган балыклар кебек үк ашый торган. Тик кичкенәләр, бармак озынлыгы гына. Нигә соң ул кичкенә балыкларны тотып пешереп ашыйлар? Кызганыч үссеннәр иде, жалко ич. Абый Инәсәйдән нинди зур-зурларны алып кайта? Алар шуннан артык үсмиләр, кызым. Алар шундый сортлы. Рәшит абыең маладис. Безне балык белән туендырып тора. Балык тотарга шундый старды. Әтиең бик уңган бит, бәпкәм. Үзенә кармаклар, әллә ниткән җайланмалар ясап бирде. Ул күрше малайы Костя белән көн озын елга буенда балык тотып утыра. Елга быздан арынды инде. Тагын балыкка йөрер әле. Ату бәкедән әллә ни күп балык алып кайта алмый иде. Ходай саулыгын бирсен уланның. Әбием, без илгә кайтканда син дә безнең белән кайтырсың, яме? Ату ул ил дигән җирдә безгә синсез бик читен булыр бит. Ничек инде ул ил дигән җирдә синсез яшәп булсын ди. Юк, дип сузды Әминә. Син булмагач, әниләр эштә вакытта миңа үземә генә торырга туры килер. Әгәр безнең белән кайтмасаң, мин дә кайтмыйм. Себердә синең янда калам. Аннан соң син миңа ул ил дигән җир турында сөйлә әле. Нинди соң ул? Әни белән Гөлҗамал апай шул турыда сөйлиләр иде дә, җылыйлар иде. Сөйлиләр иде дә, җылыйлар иде. Кызым, син ул җирне белмисең шул. Син бит поездда тудың. Шуңа күрә синең туган җирең юк. Ил турында да берни белмисең. Абыең азмы күпме илдә торып калды. Рәшит уйнап утырган җиреннән башын күтәреп, кара күзләрен ялтыратып, Йөзембикә абыстайга карап куйды да: "Анда минем дусларым калды. Сәлимә, Шакир, Сәгыйд. Алар күп инде. Сәлимәнең йөзе көнбагыш чәчәге кебек чуар, чәче кызыл. Кояш шикелле инде менә. Гел көлеп кенә тора ул Сәлимә." "Ялганлама, кызыл чәчле кеше булмый. Чуар битле кеше дә булмый. Син гел ялганлыйсың. Минем битем бердә чуар түгел, аппак." "Хәзер генә шундый син. Туганда гыйфриттән дә ямсыз иң. Башларыңнан каннар тамып торадыр ие. Ярый әле әни куркып поездда ташлап калдырмады үзеңне. Бәхетең бар икән. Жәлләгәндер инде, курыкмыйча үзе белән алды." Әминә күзләреннән яшьләр агызып абысына ябышты. "Үзең син гыйфрит. Әбием әйт әле абыйга, ник миңа әллә нинди сүзләр әйтә ул?" дип елап әбисенә сарылды. "Син дә шул Сәлимә кебек чебен тимәс чер итәр. Шаккатам мин. Бу кызларга бер сүз әйтсәң, еларга гына торалар. Хәзер алай ук ямсыз түгел инде син, нишава? Ну Сәлимә барыбер синнән матуррак. Кояш төсле ул", дип кабатлап куйды Рәшит.
Білесің келсе, шуат құяш көк. Ярар, әріпләшмәгіз балалар. Татулыққа не жете, матур гына итеп уйнагыз. Менә кичә авылдан әзрәк кенә ипи алып кайткан идем. Үлән чәе белән ашап җибәрегез әле дип, Йөзембикә карчык бисмилласын әйтеп, берәр телем ипи кисеп бирде. Сауытларына хуш исле үлән чәе салды, киптергән мүк җиләге өстәде. Менә җиләкләп чәй ичегез әле. Яз бит, эшегезгә әзрәк витамин керер. Ой, әйтәмле бу ипи. Әни авылда гел шундый ипи саладыр ие. Ул көнне морҗадан чыккан төтеннән дә ипи исе киләдер ие. Ипи исе бөтен урамны тутырадыр ие. Мондагы ипинең ни исе, ни тәме дип, Рәшит әнисе сүзләрен кабатлап әйтеп куйды. Андый тәмле исне морҗадан чыккан төтеннән килгән ипи исен бердә оныта торган түгел. Шул, улым. Тоткыннарга пешергән ипигә урманнан ак мүк җыеп киптереп кушалар. Тагын әллә ниләр. Анда он юк дәрәҗәсендә. Шуңа ипинең тәме дә, исе дә юк. Әбием, илдә гел шундый тәмле ипи генә ашап торалармы? Теки әйтмәдең, нинди соң ул ил дигән җир? Эй, кызым, туган илләр, туган җирләр, алар җәннәт кебек инде. Илдә бөтен нәрсә дә үзгә. Анда туганнар, күршеләр, бар кешеләр дә шундый йөрәккә якын. Мин аны сиңа һич аңлатып бирә алмам. Анда таңнар да башка төрле итеп ата. Иртән иртүк әтәчләр кычкыра. Берсен икенчесе бүлдерә, кошлар сайрый. Сандугачлар җаннарым, эй шутылдылар инде. Шут килеп, тал араларына качып сайрыйлар. Иртән иртүк сыерларны саугач, бөтен авылга сөт исе тарала. Муллык исе. Ул бәрәкәтле хуш истән, бәхеттән башлар әйләнә торган ие. Илдә бөтен кеше ирекле. Кая телисең, шунда барасың. Кичләрен егетләр тальян гармунда сыздырып уйныйлар. Кичке уенга яшьләр җыела. Җырлыйлар, бийләр. Бөтен урам җырга, моңга күмелә торган ие. Көтү кайтканда, сыерларның җиленнәре 10 литрлы чиләк хәтле булып, сөт белән тулган була. Хатыннар сыер сауа. Һәрбер ишек алдында зең-зең итеп чиләк төбенә сөт агып төшкән тавыш. Ул да үзенә күрә бер моңлы җыр кебек. Шундый да рәхәт инде кызым ул ил дигән җирдә. Шундый да күңелле. Кичке эшләр беткәч, ашап эчеп аласың да, кул эшенә утырасың, җигү чигәсең, җәберлисең, оек баш бәйлисең, Коръән укыйсың. Менә шул була кызым, ул ил дигән җир. Аннан соң илдә минем Габделхагым бар иде. Син Габделхак бабаңны белмисең шул. Башына аппак чалма салып, яшел чапанын киеп, кулына сырлап эшләгән кәкре башлы таягын тотып, мәчеткә намазга чыгып киткән бабаң артыннан, миңа тигәнме бу бәхет дип, сыкланыплар карап кала торган идем. Аның озын мәхәббәт гәүдәсен төз тотып, вакар белән салмак кына атлап йөрүләре, кешеләрне санлап, сүзнең тәмен белеп сөйләүләре укымышлы иде. Урысчасын, татарчасын, гарәпчәсен теттереп сөйләшә иде бабаң. Күзләре, күк йөзе кебек зәңгәр иде Габделхагымның күзләре. Син туган көнне үлде бабаң. Йөзембикәнең күзләреннән мөлдерәп яшь агып төште. Ил дигән җир минем Габделхагым инде ул, кызым. Аның җаны син тугач сиңа күчкәндер кебек тоела миңа. Шуңа күрә дә мин сине шундый яратам.
Калганын илгә кайткач, үзең күрерсең, Алла теләсә. Күрергә язсын. Рәшит Йөзембикәнең сүзләрен тыңлап торды да, тагын сүзгә кушылды. Аннан соң илдә, Алансуда, бабайларда Кукан атлы чабышкы һәм аның Йылдыз атлы колыны бар. Алар аякларына аппак ыек баш кигәннәр. Яллары, белсәң, Әминә, безнең күрше кызы Сәлимәнең чәче шикелле кызгылт кара. Алар Кыйгасар, Ялантау буйларында суырылып чапканда, кызыл ялкын кебек сибелеп калалар. Шундый да матур инде менә. Мин гел төшемдә Кукан белән Йылдызны күрәм. Алар безнең авылдагы атларга бөтенләй дә охшамаганнар. Билләре шундый нәзик, аяклары нечкә, бәкәлләре аппак. Авылда чакта мин әле бәләкәй идем, күп нәрсәне белмидер идем. Хәбибулла бабай, син улым әле Йылдызның кылыннарында күрерсең. Сабантуйларда әле Шамил абыең кебек гел беренче килерсең. Тәртипле, акыллы булып, авыру сырхаулар тимичә генә үс улым. Ул вакытта инде Шамил абыең зур үскән булыр, аны син алыштырырсың. Әгәр Кукан картайса, Йылдызга атланып йөгерешкә барырсың дигән ие. Мин шундый көткән ием ул көнне, әби, шундый көткән ием. Төнлә белән төшләремдә гел Куканга атланып чабышка барганымны күрәдер ием. Ләкин менә инде беренче килеп җитәм дигәндә, Кукан мине өстеннән очыртып төшерәдер ие. Тик аннан соң әллә нәрсә булды. Шәрәфи абыйлар, Нахар апайлар кирип, атларга тиеп, бөтен әйберне алып чыгып киттеләр. Аннары безне атларга тиеп Себер җибәрделәр. Авылдагы Фәгыйлә әбине кызгылт чәчле, башына фуражка кигән мыеклы солдат камчы белән ярды. Әбинең аксыл күлмәге сызык-сызык кып-кызыл кан булды. Аннан соң әби җирдә хәрәкәтсез ятып калды. Мин шундый да курыктым инде менә. Ярый әле ул чагында, Әминә, син югыең. Син әнинең эчендә булгач күрми калдың. Мин ул солдатны әле дә төшемдә күреп куркып уянам. Ул чыбыркысын күтәреп миңа таба килә. Чәчләре ут булып яна, авызыннан аждаһаныкы кебек ут чыгып тора. Аннан соңы илдә сабантуйларда суыра торган кызыл әтәч конфет саталар. Баллы була ул. Җиләк тәмнәре килә. Аннары кызыл билле ал прәнник әти алып биргәне бар. Өсте ялтырап тора. Шундый да тәмле инде. Әби, нәрсә ул кызыл билле ал прәнник? Ул ашый торган әйберме? Аның биле дә бармы? Кызым, ашый торган әйбер. Тик ак мүк оны кушылмаган ипи тәмлерәк. Ходай ипидән айырмасын, балам. Әле менә азрак җаен табып, җан асрап ятабыз. Бөтенләй үк бетеренмәдек. Әтиегез дә, әниегез дә бигрәк булган кешеләр бит. Әйдәгез, алар кайтышка чәй кайнатып куйыйк әле. Киптергән җиләкләр дә салгач ару була ул. Үткән ел мүк җиләге бик күп булды. Язга чаклы җитте. Әле яңасы өлгергәнгә кадәр дә сузарбыз. Витамин булыр. Атумында күп кешенең тешләре, чәчләре кыйлып бетте инде. Ашау начар. Күбесе өрәккә әйләнеп, чисти киптеләр. Әминә илнең нәрсә икәнен күз алдына китерә алмаса да, ул җирдә рәхәт буласын аңлады. Әбием, илдә әти белән әни гел безнең янда гына булачакмы? Алар кая теләсәләр шунда бара алачаклармы? Минем бит аларны җүнләп күргәнем дә юк. Алар киткәндә мин йоклап калам. Алар кайтканда тагын йоклаган булам. Кызым, илдә ифратта рәхәт булачак. Әле анда синең тагын бер әбиең, бабаң, апайларың бар диделәр. Син шундый да бай кыз безнең. Әбием, алар минем турда белмиләрме? Әгәр белсәләр, ник алар монда килмиләр соң? Алла сакласын. Тәүбә дигән кызым. Бу урынга кеше үзе теләп килми. Монда куып китерәләр. Әбиең, бабаң сине илдә көтеп торачаклар. Кара әле, субханалла. Себердән нинди матур кыз алып кайтканнар дип шаккатарлар әле. Исләре китәр. Син безнең белән ил дигән җиргә кайтасыңмы соң дип, Әминә яңадан кабатлап куйды. Исәнлек кирәк, балам. Исән булсам, бергә кайтырбыз. Ярар, әбием, әгәр син кайтсаң, безгә дә рәхәт булыр. Зәйнәп апаны да үзебез белән алырбыз, яме?
Зәйнәп Бану апаңның бер кеме дә калмады. Аны да калдырмабыз. Илгә барыбыз да бергә җыйнаулашып кайтырбыз, кызым. Өметсез бер шайтан ди. Адәм баласын өмет яшәтә дип, Йөзембикә карчык алтын беләзегенә алмаштырып алган буржуйка миче өстенә чиләк сыман калай савытка салып, Енисейдан Рәшит тотып алып кайткан балыкны пешерергә куйды. Енисейда боз кузгалды. Зур-зур боз кисәкләре этешә-тиртешә, бер-берсенә бәрелә-бәрелә, өсте-өстенә өелә-өелә актарылып актылар. Енисей ярларыннан чыгардай булып ташыды. Камил Енисейнең актарылып аккан бозларын яман сулап, күңеле алгысып күзәтте. Аннан соң Зәйнәп Бануның кулларын тотып, кайнарлана сөйләде. Эй, ул язгы ташулар! Кыш буе йокымсырап яткан бозлар шартлап, гөрселдәп ярылалар. Аннан соң мишә савыш белән Алансу арасына очы-кырые күренмәгән диңгез булып җәелә. Шундый да матур була инде Зәйнәп Бану. Язгы кояш нурларында су өсте көзге кебек ялтырап тора. Болытсыз айлы төннәрдә ай, йылдызлар суга төшеп, шул иксез-чиксез диңгезгә әйләнгән мишәгә чумгандай булалар. Урыстау түбәсенә менеп карап торадырыйк. Күктә дә йылдызлар, суда да йылдызлар. Гаҗәп тә матур була инде. Бозлар кыш буе тоткынлыкта ятканнан соң иреккә чыккан казлар сыман кыланып, мишәне иңләп буйлап Камага таба агалар да агалар. Ул вакытта мин үсмер малай гына идем. Күп нәрсәне белмидерем. Кызлар, егетләр җыелышалар. Бер урамда яшьләр боз өстенә учак ягып суга агызалар. Икенче урамда икенчеләре дә шулай ук. Андагы җыр, шау-шу, моң, тальян тавышы. Чөнки егетләр, кызлар боз өстенә учак ягып, үзләренең хыялларын елга суына агызалар. Бозлар ургылып аккан суда бөтерелә агалар. Берсенә берсе әле якынаялар, әле ерагаялар. Һәр кем үз учагын таный. Әгәр учагы сөйгәненең учагына якынайса, учак ягылган бозлар рәттән аксалар. Димәк, быел урак өстендә яучы килгәнен көттә тор. Көзгә игеннәрне җыеп алгач, сентябрьдә туй булыр дип өметләнә кызлар. Халыкта сентябрьдә син дә бер, мин дә бер дигән мәкаль яши. Кыз бала көтә. Егетнең учак яккан бозы әйләнә тулгана үз учагына якынаюын көтеп, йөрәге дөп-дөп итеп сикереп, рәхәт итеп кысылып куядыр. Әле мин моны синең белән очрашкач кына аңладым. Ул чагында акылым яшь булган, яшь үсмер бала булганмын. Безнең мишәдә боз китү, ташу вакыты шундый күңелле бәйрәм инде ул. Алансу белән савыш арасында юл өзелә. Сөйгәннәре күрше авылда калганнар бер күрешергә зар-интизар булып, атналар буе сагынышалар. Су кимүен, юл төшүен көтәләр. Алла бирса, Зәйнәп Бану, синең белән Алансуга кайткач, без дә боз өстенә учак ягып җибәрербез, яме? Икебез ике ярдан мишәгә ут салырбыз. Асылмалы күпер төбендә, чыңгылда, безнең учак ягып җылыткан бозларыбыз бер-берсенә якынайып рәдем агарлар. Камага төшеп җиткәнче көл рәдем агарлар. Без дә синең белән гомерләребез буена рәдем барырбыз дип, Зәйнәпнең салкынча бармакларын үзенең көрәктәй кулларына алып сыйпап куйды. Без әти белән әни шикелле шундый да матур парлар булырбыз. Бер-беребезне санлап, яратып, күп балалар үстереп, матур итеп яшәрбез, яме матурым? Бер дә кайгырма, җаным. Мин сине гел яратып, назлап, саклап кына яшәрмен. Алансуда үзебезгә матур, зур өйдә салып керербез, Зәйнәп Бану җаным. Шундый да рәхәт булыр инде менә. Бу җәһәннәмне онытырбыз. Камил, андый көннәрне күреп булыр дисеңме? Мин үзем ышансам да, никтер күңелем ышанмый. Бу эт тормышыннан кытылып булыр дисеңме? Зәйнәп Бану җаным, алай димә.
Минем үземнең менә бу каһәрләнгән якларга куылып килүемә, яшьлегемнең иң матур чакларын Себер тайгаларында газапланып, шиләнеп үтүенә йөрәгем әрни. Җаным айкала. Аннан тагын уйлап куям. Себергә куып китерелмәгән булсам, мин бит Зәйнәп бануымны чиратмаган булыр идем. Синнән башка ничекләр итеп яшәмәк кирәк, җаным? Мин бит сине күрмичә бер генә сәгатьтә тора алмам кебек. Синсез үләрмен мин. Бер көндә синсез тора алмам. Суга сусап корыган гөл кебек кибәрмен. Моңа кадәр ничек синсез яшәлгән, белмим. Мин бит көне-төне пила тартып интеккәндә дә, кичкә сине, Зәйнәбемне күрәм дип хыялланып, газапларымны онытам. Камил, син бит мине белмидер идең. Белмәгән кешене сагынып буламы ни ул? Мин үзем дә әгәр син булмасаң яши алмас идем. Син генә саклап калдың мине, Камил. Инде менә Аллаһтан ялварып сорыйм. Саулык бир Камилемә. Аның гаиләсенә исәнлек бирдим. Нинди яхшы кешеләрсез, әти-әниең, Йөзембикә абыстай. Рәхмәт сезгә. Ярый әле монда килеп табыштык. Барыбер эзләп тапкан буладыр мин сине, Зәйнәп бану. Үзем булмаса, йөрәгем сине эзләр ие, диде Камил, Зәйнәп бануның калтыранып торган зифа гәүдәсен кочагына алып. Аллаһы Тәгалә безне ике яры итеп яраткан һәм бер бөтен булыр өчен Себердә күрешергә насыйп иткән. Ә бу кытып салкыннары, ачлы-туклы, кигәвенле, ширкиле, үзәкләрне үзәрдәй авыр хезмәт Аллаһының безгә җибәргән сынавы. Безнең мәхәббәтебезнең ныклыгын сынау. Без сынмыйча, сыгылмыйча, ничек тә булса бу авырлыкларны җиңеп чыгарга тиеш, Зәйнәп. Безнең киләчәгебез хакына, синең яшьли харап булган әти-әниеңнең, абыең Усманның гомерләрен дәвам итәр өчен балалар үстерергә тиешбез, җаным. Килер шундый заман, без бер кемнән дә курыкмыйча, Аллаһ кушканча яшәрбез. Нәкъ элеккечә мәчетләргә гаит намазына йөрербез. Ә син мин кайтышка өйдә таба исе чыгарып, кыймак пешереп торырсың. Шундый рәхәт булыр, җаным. Гөрләтеп яшәрбез әле. Енисей боздан арынгач, тоткыннарның эшләре артты. Сакчылар акыра-бакыра инде көчкә үзләрен йөртә алган мәхбүсләрне эт урынына кудылар. Салагызыр вакыт җитте. План. Агач кисү нормаларын тагын арттырдылар. Хау-хаулап туктаусыз өреп торган этләрдән дә хәтәррәк сакчылар. Һәм ачлык. Тоткыннар тайгада үлән тамырлары, яфраклар, төрле үсемлекләр табып ашыйлар. Күбесе эш китү авыруы белән җәфалана. Больница дип аталган барак авырулар белән шыгрым тулды. Алар агач сәндерәләрдә, җир идәндә ут кебек кызышып яталар. Берәр атнадан соң Енисей яры буендагы траншеяларга әрдәнәләп өелеп, траншея тулганны, җир ана куенына кереп ятуларын көтеп яталар. Нарат сагызы, ылы сыйсан кытып, Себергә яз килә. Енисей елгасын иңләп буйлап бозага. Язгы ташу. Җаннар айкала. Илгә кайтканчы, тагын ничә кышны үткәрәсе, ничә язны көтеп аласы бар. Кайтып булырмы? Ә траншеяда үзләренең өсләренә туң туфрак атып күмгәнне көтеп, үлгән тоткыннар ята. Ул көнне Габдрахман хәлфә белән Камил Енисей ярына якында гына сал бәйләүчеләр бригадасына куелдылар. Инде кояш шактый биек күтәрелгән, елга тәмам боздан арынган. Енисей буйлап бүрәнәләр дисәң, бүрәнәләр түгел, ниләрдер бер күренеп, бер күмелеп агалар. Әти, елга өстенә күтәрелеп карале. Ярга якын гына балыклармы шулай ягып төшеп киләләр. Хәлфә күзләрен кыса төшеп, кулларын каш өстенә куеп, елгага карап торды да: "Юк, улым, бу балыклар түгел. Әле моңарчы инәсәй өстендә мондый зур балыклар йөзгәне юк иде.
Бу әллән иткән моңарчы һич күренмәгән, аңлашылмый торган хәл. Ул арада өске яктагы салчылар акырыша йөгерешә башладылар. Енисей ярындагы мәетләр күмелгән траншея ишелгәндә, елга тутырып мәетләр ага иде. Үсләрендәге киемнәре белән кышын күмелгән мәрхүмнәр иреккә чыкканга сөенгән кебек, яткан уртак каберләреннән кубарылып чыгып, елга тутырып агалар. Тоткыннар эшләрен ташлап, яр буйлап чаптылар. Сакчылар этләрен җитәкләп, дөнья бетереп сүгенә мылтык түтәләре белән кай җирләренә туры килсә шунда суктылар. Сүгенделәр, йыгылган мәхбүсләрне күн итекләре белән тибә-тибә изделәр. Этләр тоткыннарга ташланды. Яр буена тезелгән арык, таланып беткән киемнәр кигән мәхбүсләр бөтерелә Енисей ташуында агып барган, бер гаепсезгә Себергә сөрелеп, газапланып үлгән үзләре кебек үк мескен тоткыннарны күреп әсәренгәннәр. Аптырап, нишләргә белмичә күз яшьләренә кыенып, кузгала да алмыйча катып калганнар иде. Күзләрендә дәһшәтле ут, рәнҗеш, чарасызлык. Кемдер җан ачысы белән кычкырып җибәрде. «Гады! Сволочи! Что творите? Соберите трупов! Похоронить надо! Это же люди! Они заслужили, чтобы их предали земле!» Бу сүзләр барысында аптырап сүзсез катып калган халәттән чыгарды. Китте талаш, кычкырыш, сүгенү. Шунда сакчылар көймәләргә утырып суга керделәр дә, агып барган мәетләрне тотып, муеннарына авыр тимерләр бәйләп, суга батыра башладылар. Мәрхүмнәр берәм-берәм су төбенә төшеп чума торалар. Енисей өсте мәетләрдән арына тора. Ярда калган сакчылар эшләрен ташлап, Енисей буена җыелганнарны көчкә куып тарата алдылар. «За саботаж каждого лишить половины хлебного пайка! Каждого! Это не обсуждается!» Шундый приказ чыгардылар. Хәлфә җаны әрнеп, су төбенә батырылган мәетләр рухына багышлап дуга кылды. Үзләреннән ихтыярсыздан аккан яшьләрен сөртеп, Камил белән сал бәйләүчләр янында эшкә тотындылар. Кинәт яр буенда үзәкләрне үзәрдәй тавыш яңгырады. Бу тавышта җан ачысы белән кычкырган хатын-кыз тавышында баласын югалткан ана аккошның үзгәләнеп сулкылдау авазы да. Урманда баласын йырткычлар бутарлаган ана боланның нарасыена булыша алмаудан нишләргә белмичә, җиһанны яңгыратып җан әрнеше белән кычкыруы да. Әнисеннән ярдәм сорап, нәни булан баласының иңгелдәве дә бар иде. Хәлфә тавыш килгән якка борылып карады да, хәле китеп, үзләре бәйләгән сал кырыена килеп утырды. Яр буеннан бер атна эчендә 2 баласын югалту хәсрәтеннән акылын җуйган Балтач хатыны Әсмәбикә менеп килә иде. Өстеннән су агып тора. Ул 3 яшьлек кызы Зөлхиҗәне күкрәгенә кыскан һәм такмаклый елый, азрак торганнан соң Енисей буйларын яңгыратып көлә. Бу көлүдә, әллә нинди сәер аваз белән киткелдәп көлүдә, җаннарны үзәрдәй хәсрәт бар иде. «Таптым бит, кызым җаным, миңа сине аккошка әйләнеп күккә ашты диделәр. Абыең кайдасың синең? Менә син мине сагынып үзең кайтып төштең. Абыең юк. Малайлар шундый инде алар. Ир балада ана кайгысы булмый. Балам минем, хәзер мин сине бер кемгә дә бирмим. Без синең белән гел бергә булырбыз, кызым. Гел бергә». Әсмәбикә сөенеченнән киткелдәп көлә. Аннан азрак туктап тора да, әллә нинди ачы тавышлар белән дөньяны яңгыратып, кычкырып елый башлый. Кемнәрнедер каргый. «Аллаһының ачы каһәре төшсен сезгә, минем балаларымның җаннарын алучы җәллатлар. Ай, балам, җаныкаем, ач инде күзеңне, әниеңә бер генә сүз әйт инде». «Туңгансыңдыр, балам, мин сине хәзер җылытам, бәгырем.
Әнә күктә кояш инде төшкелеккә җиткән, аның җылы нурлары киемнәреңне киптерер. Әсмәбикә тыны белән өреп, баласының битләрен җылытмакчы була. Үзе туктаусыз такмаклый. Менә кайнар сөтле чәй ичсәң, хәзер җылынасың ул балам. Әйдә хәзер землянкәгә кайтабыз. Алагаем зур гәүдәле сакчының Әсмәгә таба килгәнен күреп, хәлфә хатын янына йөгерде. Әсмәбикә, бир миңа балаңны. Күрәсеңме? Ул үлгән бит инде. Туганнар каберлеге ишелеп, инәсәйгә төшкәндә, аны дулкыннар бәреп ярга чыгарганнар. Без аны кәфенләп татар зиратына җирләрбез. Мөселман законнары белән, дога белән күмәрбез. Бир балаңны, Әсмәбикә. Бир миңа дип, хәлфә кулларын шашкан күзләре зур булып ачылган хатынга таба сузды. Бирмим. Тимәгез минем балама. Ул минеке. Күрәсеңме ничек туңган, өшегән балам. Үпкәсе кабарып авырып китә күрмәсен. Аннары тагын ялгыз калырмын. Әле менә абыйсын тапасым бар. Улым да әллә кайда түгелдер, яр буенда гынадыр. Әсмәбикә, әнә күрәсеңме, этле сакчы килә. Ул синең балаңны алып китә күрмәсен. Әйдә ул килгәнче мин синең балаңны качырып торыйм. Аннан соң сиңа бирермен. Бир балаңны. Хатын әсәренгән күзләре белән Габдрахманга карап торды да: "Шулай дисеңме? Сакчылардан качырам дисеңме?" диде. "Әсмәбикә, кичкә кызыңны сиңа бирермен. Һич кайгырма." "Ярар, мин инәсәй буена төшеп, абыйсын да эзләп карыйм әле. Анысы малай кеше шул, кыз балагына ул әнисе турында кайгырта. Малайлар шулай инде, ана күңеле балада, бала күңеле далада дип юкка гына әйтмәгәннәр. Табам, Алла теләсә улымны да табармын дип." Хатын кызын Габдрахманга бирде дә, чаба йөгерә Енисей ярына таба китте. "Улым, Сабирҗан, син кайда? Сеңлең кайтты, әйдә кайт инде. Нинди бетмәгән уен бу, улым?" дип, үз-үзенә сөйләнә-сөйләнә ераклаша баруы хәлфәнең үзәкләрен өзде. Ул арада этле сакчы Габдрахман янына килеп җитте дә, хәлфәгә ташланып бутарлап ташларлык булып буыла-буыла өргән этен көчкә тыеп, мылтык приклады белән ирнең җилкәсенә китереп борды. "Что не работаешь, саботажник? В карцер захотел?" "Гражданин начальник", диде хәлфә авыртудан ыңгырашып куеп. "Вот женщина с ума сошла. В один день 2 ребенка потеряла. Знаешь ведь, берег рушился и мертвые в воду упали. Вот еще дочку волна к берегу прибила. Я ее дочку отобрал. Можно я ее к мертвым к траншея отнесу?» Сакчы җылынырга теләгәндәй аяк кулларын җыерып яткан. Әле генә йоклап киткәндәй кап-кара чәчле, озын кирпекләре, кара кашлары, аппак матур йөзен тагын да гартыбрак күрсәткән кыз балага карап торды да, як-ягында мәет җыючыларны күрмәгәч, миһербанлыгы килепме, хәлфәгә күзенең агы белән акаеп карап: "Ладно, иди. Только быстрее шевелись. Дел полно", дип, хәлфә яныннан китеп барды. Габдрахман кызчыкны ике кулы белән куенына кысып, траншеяга таба атлады. Баланың туңы эремәгән. Ул боз кебек салкын иде. "Балакаем", диде хәлфә, нарасыйның салкын, сулар агып торган гәүдәсеннән күкрәгенә күчкән гүр салкыныннан калтырап. "Кичер безне, сезне, сабыйларны шушы хәлгә төшергәнебез өчен кичер. Саклый алмадык, яклый алмадык. Инде сезнең җаннарыгыз күптән күктәдер. Җәннәт кошлары да басасыз. Бу җинаятләр өчен кем җавап бирер? Җирдәме, күктәме, мәңгелектәме бу вәхшилек өчен тумыйча калган, тугач ачлыктан, авырулардан, салкыннарда катып үлгән нарасыйларның гомерләре өчен кем җавап тотар? Тәңрем, ниләр генә кылыйм? Ничекләр генә яшәп бетерергә соң? Бу сабыйның нинди гөнаһлары бар? Аллаһның каһәре төшкән бәндәләр." Хәлфә күзләреннән аккан яшьләрен тыя алмыйча,
Үкси-үкси баланы траншея кырыендагы мәйетләр янына куеп, озак итеп Зөлхиҗәгә карап торды. Бала яшәреп ям-яшел булып җәелгән мүк келәм өстендә, язгы кояшта җылынган җирнең җылысында, әнисе куенында җылынырга теләгән сабый кебек, аяк-кулларын җыерып китереп, «Әни, өстемә яб әле, мин шундый туңдым» дигәндәй ятып калды. «Кызым», диде хәлфә сулкылдап, «без сине кичкә әтиең белән килеп алырбыз. Әлегә кояшта җылынып ятып тор», дип, улы Камил янына китте. Әсмәбикә улы Гарифҗанны эзләп, Енисей яры буенда тинтерәп йөрде. Аның: «Улым Сабирҗан, кайт инде, сеңлең кайтты бит. Кайдасың син, балам, улым Сабирҗан» дигән тавышы тайга өстендә озак адашып йөрде. Енисейнең ургылы-бургылы баккан суында агып килгән агачны улы Сабирҗаны дип алданып, бил тиңентен суга кергән Әсмәбикәне ярсы баккан елга кочагына алып, зур суларга таба алып китте. Енисей өстендә үзәкләрне өзеп кычкыручы ананың сүзләре акчарлаклар тавышына, елга шауына кушылып, су өстендә озак иңрәп торды. «Улым Сабирҗан! Кызым Зөлхиҗә!» Енисей өстендә ялгыз аккош бәргәләнде, әйләнде, тулганды. Аннан соң сулкылдап, ахылдап, Әсмәбикәнең туган ягына таба очты. Енисейнең ярсу дулкыннары Әсмәбикәнең йөрәк җимешен, бәгырьләреннән өзелеп төшкән сабые Зөлхиҗәне җир куенына тапшырсыннар дип ярга бәреп чыгарган. Әсмәбикәне улы Сабирҗанны эзләп тапсын дип, Енисей үз куенына алды. Хәлимә түти алма бакчасына карап торган тәрәзә аша Солтангәрәйнең бакчада көзге эшләр белән мәш килгәнен күзәтә. Бүген ял көне. Сентябрь ахыры булуга карамастан, ялт иткән кояшлы көзге көн. Зәп-зәңгәр күк йөзендә ара тирәгенә болыт мендәрләре йөзеп йөри. Җәй буе карчыкның күңелен күтәреп сайрап, бала чыгарып үстергән, аларны очарга өйрәткән сыерчыклар да киткәннәр. Карчык Солтангәрәй ремонтлап ширәм яшелгә буяп куйган эскәмиягә җәйгән корама киезгә чыгып утырып, кояшлы көннәрдә шул кышларның балалар үстерүен карап торырга ярата иде. Сыерчыклар сары тымшыклы балаларына җим алып кайталар да, тегеләрнең тымшыкларын сәер итеп ачкан авызларына берәр төрле корт салалар. Балаларның ашауларына күңелләре булып, сөенешеп, канат кагына-кагына эй сайрашалар да инде җаннарым, эй куанышалар. Алар да нәкъ кешеләр кебек. Хәлимә карчык һич оныта алмый. Шул рәхәт җылы хис Гайнетдиннең, сабые Габдуллаҗанын исенә төшереп, инде тәмам кыргаксыган җанын җылытып тора. Улы Габдуллаҗан тугач, ире белән ничек сөенгәннәрен, уллары Хәлимәнең сөт белән тулышкан күкрәкләрен суырып, тамагы туеп йоклап киткәч, аның матур йөзенә карап соклануларын, иренең менә шушы әни салмагачы төбендәге эскәмиягә утырып, җырлый-җырлый тал чыбыгыннан бишек үргәнен, Габдуллаҗан үсә төшкәч, агач кабыгыннан 2 тәгәрмәчле арба ясап, аны зәңгәргә буяп куйган чакларын исенә төшереп, кирфекләре кыелып беткән төссез зәңгәр күзләре белән мөлаем гына елмаеп куйды. Эй, гомерләр диген син. Кайчан гына үтеп китте соң бу гомер? Ул матур, рәхәт, бәхетле көннәр кичәгенә кебек иде. Инде ничә язлар, ничә көзләр үткән.
Алма бакчасында тәгәрәп үскән малай да аныклары белән елга бер генә кайтып күренәләр. Никтер ул зәңгәр күзле сары чәчле малайларның Степан белән Диманың Хәлимә түтигә әллә ни якынлыклары да юк. Әниләре машинаңда җилкәсенә таратып француз яулык япкан, аяклары сызлаганга акрын гына, көч хәл белән генә йөрүче кайнага әллә ни исе китми. Кайтып бер атна торуга: «Абдул, когда уедем? Мальчишки в Москву хотят. Им здесь скучно», дип, Хәлимә түтинең йөрәк бәгырьләреннән өзелеп төшкән. Авырган чакларында төн йокыларын калдырып, бар авыруын үзенә алырлык булып кадерләп үстергән Габдуллаҗанны урып кына алган хатыны Мария, үҗәли әнисенең дә малайын үзәкләре өзелеп сагынып көтеп торганын аңлый алмый икән. Үзенең дә малайлары үсәлә баса. Әллә яшьлеге белән шулай кылана, әллә акылы җитми киленнең. Габдуллаҗаны да хатынының һәр сүзенә ләббәйкә дип кенә тора валлаһи. Иренең һәр бер сүзе үзе өчен закон булган Хәлимә карчыкның күңеле менә шуның белән килешә алмый. Яңгырлы көннәрдә малайларның аяк киемнәре пычракка буялып кайткач, Абдул ди хатыны: «Помой и поставь сушить». Нинди Абдул? Авызыңны тутырып Габдуллаҗан дип әйтә алмыйсыңмы ни, гөнаһ шомлыгыннан яралган нәрсә? Килененең бердән-бер улына Абдул дип дәшүе Хәлимә карчыкның йөрәгенә уклар булып кадала валлаһи. Исенә авылдагы теге Афтул дигән трактор моторын майлый торган кара машина мае килеп төшә дә, Абдул, Афтул дип чүкеш белән чигәсенә бәргәндәй була. Абдул, Афтул, Абдул, Афтул. Бу сүзләр шың-шың итеп колак төбендә шыңлый. Һич исеннән чыкмый, мин сиңа әйтим. Карчык ничек кенә башыннан чыгарып ташларга теләмәсен, инде оныттым гына дигәндә, Мария Хәлимә түтинең уңган зәңгәр иске күлмәге шикелле аксыл зәңгәр су күзле килене тагын караватта унап яткан җиреннән кычкыра: «Абдул, миңа кофе китер әле, кофе эчәсем килә». Үзеңнең аягың юкмы ни соң синең? Әле караваттан да тормагансың. Башта һәйбәтләп бит күзләреңне җу. Каралы кичәге сөрмәләрең күз тирәләреңә агып төшеп, шишти җен төсенә керткән. Авызларыңны чайкап җибәр. Шул сасы иреннәрең белән минем улымны, җаннарымнан өзелеп төшкән Габдуллаҗанымны чапы-чыпы китереп җалыйсың. Кеше алды юк, кеше арты юк. Без кайнана алдында ирләре безгә алай җаһилләнми идек. Юк инде, юк, хатын сайлый белмәде Габдуллаҗаны. Хараплар гына булды дип сыкрана Хәлимә түтинең малайын кызганудан, яратудан пәрә-пәрә килгән җаны. Я Раббым, улы тугач, Гайнетдине белән алмагач төбенә чыгып утырып, исем сайлаганнар иде. Нинди исем хакында гына уйламадылар. Сәмигулла, Галимулла, Вакиф, Галләметдин. Сәмигулла кушсаң, күрше Сәмигулланың бер дә рәте шираты юк. Галимулла дисәң, тыкрыкта яшәп ятучы Галимулла эши бал эчәргә ярата. Алла сакласын, тормышның ничек булуы исемгә бәйләнгән. Габдуллаҗан дип кушый Хәлимә. Мәгънәсе дә әйбәт, җаныбызга якын. Алла кылы. Син әйтәм, син ни әйтәсең, шулай булсын. Тик әнкәй ни әйтер? Башта әнкәйдән рөхсәт сорыйк. Хәлимәнең дипломатлыгы Гөрнәдир хәтле ирне йыга да сала инде валлаһи. Ирен үз алдына тезләнерлек итә. Белә, Хәлимә әнисенең улына бер ни әйтмәсен. Гайнетдин ни әйтсә шулай буласында белә. Тик аның шул әни ни әйтер, әнидән рөхсәт сорыйк дигән бер җөмләсе Гайнетдинне прәме балавыз итә дә куя.
Иркәләүләргә, назга, матур сүзләргә саран Гайнетдин көчле беләкләрен хатынының җилкәсенә салып: "Әйе, карчык, әнидән рөхсәт сорарбыз. Ул үзенең фикерен әйтер", дип, хатынының сүзен җепли. Аннары әни салмагачы төбендәге өр-яңа аксылт-саргылт юкәдән эшләнгән эскәмиядә әнисенең күкрәген суырып, арып-талып йоклап киткән улына карап тора да, бирчәеп беткән кулы белән сабыйның башыннан сыйпап ала. Шул вакыт аның җил кискән, язгы кояшта каралып беткән йөзенә шундый да матур, мөлаем елмаю куна. "Менә шулай, улым Габдуллаҗан. Бүген кичкә мулла чакыртып, исем кушу мәҗлесе үткәреп алырбыз. Мулла бабаң колагыңа синең исемең Габдуллаҗан булыр дип кычкырыр. Аны Аллаһ ишетеп, менә тагын бер мөселман өммәте артты дип сөенер. Ире әйткәч бетте китте инде. Габдуллаҗан тик Габдуллаҗан. Менә шуларны да белми бит ул, Мария килен. Шуны да аңламый. Абдул имеш. Тегене эшлә, моны эшлә. Үзеңнең кул аягың юкмы ни, гөнаһ шомлыгы? Кайнанаң, 80-гә чыккан кайнанаң ашарга пешереп йөргәндә, нинди җан белән аунап яту кирәк? Йөрәгеңә дә сары җон үскәндер синең. Габдуллаҗаны да хатыны әйт дигәндә әйт, барлык приказларын үтәргә генә тора, валлаһи. Улларының аяк киемнәрен шунда ук юып киптерергә куя. Хәлимә түтинең кәгазь калынлыгы гына зәңгәр Кытай чынаякларына салып, Марияның яткан җиренә каһвә китерә. Әтегесе: "Как я устала! Казань — это большая деревня. Хочу в Москву. Все это мне так надоело", дип, караватта сузылып ята. Хәсиятле, чисталыклы Хәлимә карчыкның кайнатып юган, крахмаллап, зәңгәр су төскә кертеп синкалаган урын җире өстенә аппак япмалар япкан чигүле мендәрләрен ишеп кенә төшерә дә, сузылып менеп ята Мария килен. Оялмый да, тәрбиясез нәрсә. Анаң бер нинди дә тәрбия бирмәдеме соң сиңа, рәхмәт яугыры? Гадәтсез нәрсә. Шундый фәрвайсыз булырга ярыймы инде? Әле Хәлимә түтинең иң ачуын китергәне кимана дип аталган күлмәгенең җиңе юк. Култык астындагы сары җоннары, әстәгъфирулла, тәүбә. Кай җирләрен генә яраткандыр Габдуллаҗаны бу хатынның. Алманың асылын корт ашый дигәннәре хак күрәсең. Оныкларда Хатим в Москву, по бабушке Гали соскучились дип, Хәлимә карчыкның үзәген үзәләр. Әйе, малайың өйләнгәч, керәшен карындашына әйләнә икән дигән сүзләр хак ахыры. Алай дисәң, Гайнетдине әти-әнисе өчен үлеп тора иде. Хәлимәне килен итеп төшергән көнне әйтте. Хәлимә диде: "Ана бер генә була, хатынны 10 алырга да мөмкин. Әнине кадерләп тоту безнең бурыч. Әгәр әти-әнигә кырын күз белән генә карасаң да, өеңә кире кайтарып куям. 3 тапкыр талак әйтәм дә, сандыгыңны, урын җиреңне төяп кире илтеп атам. Шуның белән шул, вәссәлам. Колагыңа киртләп куй", диде. Нигә улларын яраткач, әти-әнисен яратмаска? Хәлимә килен кайната кайнанасын хөрмәт итеп яшәде. Чөнки Гайнетдинен үлеп яратты. Гомере генә кыскарак булды хәләленең. Гайнетдин дә әти-әнисенә хатынының әткәй-әнкәй дип торуына күңеле булып, бик сирәк кенә булса да, күңеле йомшап киткәндә, рәхмәт хатын дип ычкындыра иде. Мактауга саран ирнең бу сүзләре Хәлимәгә канатлар куя иде инде. Көне буе шул сүзләр җанын җылытып тора. Зәңгәр күзләреннән ул көнне иренә карата ихтирам, наз, сөю хисләре агылып тора иде. Ул Гайнетдиннең әти-әнисенә тәмле телен кызганмады.
кайнанасына иренгел мактап торды. Әни җаным, ничекләр генә итеп минем бәхетемә шулай яхшы итеп тәрбияләдегез улыгызны. Бигрәк уңган булган инде. Миңа шундый ир үстереп биргәнегез өчен рәхмәтләр җаусын сезгә дип, даими рәвештә салпы ягына салам кыстырды. Шул сүзләрдән сары май кебек иреп китә торган иде кайнанасы. Үзе йөзендә кырыслык сакларга тырышып, тәрбияләгәнсез дип, кем тәрбияләп торган инде аны, бала-чаганы дим. Өеңдә тәртип булса, шуны күреп үсә инде алар. Оясында ни күрсә, очканда шул дигән була. Йөзенә бик яктылык чыгармыйча гына. Ләкин Хәлимә сизә, һай күңеле була инде кайнананың. Иске татар бистәсендә явыз, усал, әрем тел маһибәдәр дип даны чыккан кайнананы тәмле теле белән үз ягына авыштырды да куйды Хәлимә. Гайнетдиннең мактамаслык сыйфатларын да яхшы итеп күпертеп, минем Гайнетдинем дип урамда күрше хатыннарына сөйләде. Маһибәдәр карчыкны күкнең 7нче катына менгереп мактады. Бистә хатыннары теленә менсәңме? Беттем диген инде. Алар Хәлимәнең әйткән сүзләрен 1000 тапкыр арттырып кайнанага җиткерделәр. Бигрәкләр дә киленнән уңдыгыз инде. Аның кайнанам, Гайнетдинем димәгән бер генә минуты да юк валлаһи. Аналы кызлы күк яшисез. Безнең киленнәрдән ишетерсең бер җүнле сүз. Көнләшепләр үләрсең сездән билләһи. Аллага шөкер, киленемнең уңганлыгын булганлыгын сөйләп бетерә торган түгел. Аның чисталыгы, теленең йомшаклыгы, Кодагый кайларда гына ничекләр генә итеп тәрбияләгәндер дип, маһибәдәр күршеләргә Хәлимә киленен мактый. Күрше хатыннары шакката. Бу әремдәй әйше телле хатынны юаш кына, ябык кына Хәлимә ничек йөгәнли алды икән? Аптыраш. Хәлимәнең үз көне көн. Кайнана ашка барырга җыена башласа, кырыенда орчык кебек бетерелә. Былбыллар булып сайрый. Әни ди, менә бу француз яулыгыңны яб әле. Бигрәкләр дә йөзеңә килешә. Аннан соңа менә бу яшел атлас күлмәгеңне ки. Әгәр француз яулыгың белән яшел атлас күлмәгеңне кисәң, яшь кызлардай булып китәсең. Бигрәкләр дә матур бит син, әни. Бигрәкләр дә сикемле. Хәлимә күрә, маһибәдәр карчыкның кара шадра йөзе мөлаемланып, бит урталары яшь кызларныкы кебек алланып киткән күк була. Тупас битле, итләш борынлы, йөзен чәчәктән калган шадралар чуарлаган карчык килене чыгып киткәч, аяклы көзге каршына басып, әйләнә тулгана үзен карый. Үзенең матурлыгына ышанып, улы Гайнетдин бүләк иткән шын күннән чәчәкләп, шуклап эшләнгән читекләрен җырлатып, иске бистә урамнарын иңләп, каршысына очраган ахирәтләре белән туктап исәнләшә, ашка бара. Күңеле ышынып, җырлап тора әремтел маһибәдәрнең. Аларның да төрле чаклары булды. Гайнетдин дә фәрештә түгел иде. Кайнана да Хәлимәнең тырнагы астыннан кир эзләп җилегенә төште. Тик Хәлимә шын дипломат булды. Аның пешергән ашыннан кайнанасының берәр гаип табасын әремтел маһибәдәрнең йөзенә карап чамалый да, әни җаным, кайчан гына синең шикелле тәмле итеп пешерергә өйрәнермен инде. Менә бүген умачым оешлы булды. Икенче тапкыр син пешергәнне карабрак торырмын. Ай, белмим, синең кебек тәмле итеп пешерүче юктыр. Алай пешерергә өйрәнеп булмас, дип куя. Маһибәдәрнең киленен сүгәргә дип ачылган авызы. Юк, килен, алай юк, оешлы түгел. Тәмле генә булган үзе. Ашаудан бүтәнгә ярамас әле дип сүзен тәмамлый. Шулай итеп, бик матур яшәде Гайнетдиннәр гаиләсе. Үз килене «Здравствуй, мама» дип кайтып күрешә дә, «Как живешь ты?» Ару әле, ничауа, Аллага шөкер ди карчык. Аннан соң килен карчыкны кочаклаганда итеп битеннән үбеп куя. Хәлимә түти җирәнгәнен сиздермәскә тырышып,
кул арты белән кызыл иннек сыланган битен сөртеп ала да, әллә ниткән хушбуй катыш тирисе килеп торган килененнән читкәрәк тайпыла. «Здравствуй, бабушка» диләр оныклары Степан белән Дима. Зәңгәр күзле сары чәчле малайлар. «Здравствуйте», ди Хәлимә бабушка. «Какие уже большие стали. Зур үскәнсез» дип, башларыннан сыйпаганда әйтә. Габдулла җанының куенында эреп кенә китә карчык. Бөтен җаны тәне белән улының куенына сеңә. Габдулла җаннан хәләле, җанына сеңеп калган Гайнетдиннең исе, талчыбыктан үргән бишек, кабык арба исе килә. Улының сабый чагы исе килә. Карчык аның йөрәк тибешен тоя. Үзенең дә йөрәге аның белән бергә тибә башлый. Хушбуй катыш тирисе килеп торган киленен оныта. «Эй, балакаем, кайттыңмы? Шундый сагындым, балам. Әйдә, кулларыгызны юыгыз. Гөбәдиям, эш-пишмагым пешкән. Хәзер токмашымны гына салып кабартып алам да», дип каударланып, аш бүлмәсе ягына кереп китә. Улы янында чакта шундый рәхәт була Хәлимә түтигә, шундый җиңел була. Тик атна үтми, бер айга дип кайткан улын хатыны тыкырдата башлый. «Давай уедем домой, скучно». Хәлимә түтинең: «Минем улымның өйе бит бу. Нәрсәгә дип сикерәсең? Менә шушы ишеге алма бакчасына чыга торган бүлмәдә тәгәрәп үскән бала бит ул. Минем дә бит балам белән азрак торасым килә. Синеке генә түгел лабаса, улым минеке дә» дип бик әйтәсе килә. Тик бер сүз дә әйтми. Андый-мондый сүз әйтсә, улының тормышы бозылыр дип курка. Аныклары ятим калыр дип уйлый. Юкса атна буе ниләр генә пешереп ашатмады. Крахмалланган аппак урын җирдә генә йоклатты. Тик киленгә ярый алмый. Габдулла җаны хатыны янында ирепләре генә китә. Булса да булыр икән шундый ярату. Күбәләк янып торган утка тартылган кебек, хатыны янында бетерелә ир. «Канатларың көймәсә ярар иде, улкаем», дип борчыла Хәлимә түти. «Исән-имин генә бул, балам», дип дуга укый-укый, улы күрмәгәндә яшьле күзләрен сөртеп, йылый-йылый кунакларга ризык әзерли кайнана. «Улым, азрак кына торыгыз инде. Әле күреп тә туймадым үзеңне, балакаем», дип яшьле күзләре белән улына тутырып карый. Улы аңлый инде, ләкин хатыныннан уза алмый. «Китәселәре килә бит, әни. Малайлар Галя бабушкаларын сагыналар». «Әйе», дип уйлый карчык. «Урып алган бу хатын улымны. Урыплар гына алган». Атна узуга Мәскәү поезды белән китеп баралар. Аннары Хәлимә түти ойларын саный-саный икенче кайтуларын көтә. Шулай айлар үтә, еллар үтә, гомер уза. Иләренә нур булып килеп кергән Нәфисәнең дә үзбәк якларына чыгып киткәненә 4 ел узды. 4 ел гомер бер дә узмас кебек иде. Уза икән шул. Нәфисәнең күзләреннән агып төшкән канлы яшьләре карчыкның күз алдыннан китми аптыратты. Кызны кан елаткан Кылый Камалига Гыйфрит Камали дип яңа кушамат тактылар. Кылый кушаматы онытылды. Аның бер күзе юк. Күз чыкырын ул кара чүпрәк белән бәйләп йөри. Хәлимә түти әйтмешли, бәлеш булып изелгән борыны бите белән тигезләнеп, борын тишекләре ыржаеп, акаеп торалар. Камали әллә ниткән кешеләрнең котын ала торган куркыныч кыяфәткә кергән. Шуңа күрә ул күбрәк өйдә утырырга тырыша. Кеше кара күзенә күренергә уңайсызлана. Бистә хатыннары, балалары тыңламасалар, хәзер Гыйфрит Камалига биреп җибәрәм дип, балаларының котларын алалар.
Камалины кыйнаганнан соң күпме генә эзләсәләр дә, гаеплене таба алмадылар. Һәм озак та тормыйча, эшне ябып та куйдылар. Шулай итеп, Гыйфрит Камали Казан урамнарына чыга алмас кыяфәткә кереп, элек үзе котын алып торган хатынына да хәзер бер сүз әйтә алмыйча, өйдә тик пысып ята. Нәфисәнең канлы күз яшьләре. Кыз бала рәнҗеше төште инде бу Камалига, ди Хәлимә түти. Ул бу эштә Солтангәрәйнең кулы уйнаганын белә. Тик белгәнен аңа сиздерми. Чөнки ничә әйтсәң дә бер сүз. Хәлимә түти дипломат. Эштән генә тынып йөри. Нигә әйтеп торсын? Җаныннан да артык сөйгән Нәфисәсе өчен үч алган Солтангәрәйне ничек гаепләсен? Әнә ничә еллар инде ялгыз торнадай бер үзе Хәлимә түтинең ишеге алма бакчасына чыга торган бүлмәсендә яшәп ята. Ул алма бакчасын гөл бакчасы итте. Куллары белән тимә тия торган егет Солтангәрәй. Кулларыннан гөлләр тама. Узган ел чирегән рәшәткә кыймаларны яңага алмаштырды. Аларын да матур итеп эскәмия төсенә, яшел чирәм төсенә буяп куйды. Ахирәтләре әйтәләр: Хәлимә түти, үз балаңнан күрмәгәнне кеше баласыннан күрәсең. Ай-ай, уңган булган бу чибәр егет. Әле эшендә дә зур гына нәшәлник итеп куйганнар ди үзен. Шулай бәхете генә булсын инде, ләкин һаман ялгыз. Менә бездә дә кияүгә чыкмаган кызлар бар. Әйдә берәрсенә димлик әле шул егетне, дип әбигә бәйләнәләр. Белмим. Нәфисәсен оныта алмый инде ул. Үземнең дә үзбәк якларына чыгып китәр дип котларым алынып тора. Нәфисәдән бер хәбәр дә юк дисәм, Закирҗан каяндыр ишетеп кайткан. Нәфисә духтырлыкка укый икән. Бик матур 2 ятажлы йортта абысының хатыны белән профессор кодаларында яшәп ята ди. Галәмәт матур киенеп йөри, чисти шәһәр кызына әйләнгән ди. Кызы да шактый үскән, калкынган ди. Тегесе кызның адресен әйтмәгән. Закирҗан Нәфисәнең җизнәсе Габделкаюмны күргән. Тик әлегә Нәфисәнең кайда икәнен сиздерергә курка ди. Солтангәрәй теге атнада гына Алансуына кайтып килде дә: Хәлимә түти, әти-әни күзенә күренер хәл юк. Өйлән, ник син карт буйдак сыман йөрисең? Инде энекәшең Хәкимулланың да улы туды дип сүгәләр, дип бик уңайсызланып кайтты. Солтангәрәй, диде карчык, һәр җимешнең үз вакыты. Әгәр вакытында өзмәсәң дигәндәй, җимеш бозыла башлый, чири, олыгаеп та барасың. Яшең узгач өйләнүе авыр ул. Үзең турында гына уйлап яшәргә өйрәнәсең. Әти-әниең дөрес әйтә. Башлы күзле булырга вакыт, бик вакыт. Нәфисәне оныт инде син. Фатир турында да уйлама. Мин мәңгелеккә килмәгән. Улым монда бер кайчанда әйләнеп кайтмаячак. Мария килен мәңге Казанга кайтмаячак. Әйдә үзенә карасын. Менә ахирәтләремнең кызлары бар. Бик итәгатьле кызлар. Әгәр риза булсаң, берәрсен туйлап алырсың. Башка вакытта кырт кисеп урыныннан кузгалып китүче егет карчыкны тын гына тыңлап торды да, сагыш түгелергә торган күзләрен тутырып, Хәлимә түтигә карады. Һәм белмим инде, белмим. Нәрсә дип әйтергә дә белмим, Хәлимә түти, дип тынып калды. Кеше баласын өметләндереп, башын әйләндерү генә булмасмы? Уйлап та торасың юк, улым. Озак уйласаң, тиз генә барып чыкмый ул. Менә бүген эшләрең беткәч, Гайшә ахирәтемнең кызы Гөлбикәне каяда булса чакырып каралы син. Алла кушса, бәлки, ошашып китәрсез. Чәчләрегез чәчкә бәйләнгән булса, кем белә? Үзенә белдерә күрмә. Ахирәтем әйтә, минем Гөлбикәмнең Солтангәрәйгә күзе төшкән. Бигрәкләрдә чибәр, акыллы егет, дип авыз суларын корыта ди. Шуңа күрә
уйлап кара, улым, ялгышмассың. Алла бирса бәхетең булыр. Алма бакчасына чыга торган тәрәзәдән тирләп пешеп эшләп яткан Солтангәрәйне күзәткәндә, шуларны уйлады Хәлимә түти. Ишектә кыңгырау тавышы ишетеп, карчык йомшак башмаклар кигән аякларын лыштырдата барып, ишекне ачты. Закирҗан икән. Әйдүк, Закирҗан, бу арада күзгә башка чалынмадың. Авырмыйсыңдыр бит. Ул бу хәл юктыр. Хәзер чәй куеп җибәрәм. Әле менә пилмән салып җибәрдем дә, Солтангәрәйнең эшләрен бетереп кергәнен көтәм. Эшли башласа туктатыр хәл юк. Чакырам, керми. Мактап кына йөрисең икән дип каударланды Хәлимә түти. Закирҗанның күзләре елмаеп, ут чәчеп торалар иде. Берәр сөенешең бар диммесең, Закирҗан? Бөтен йөзең балкып, нур чәчеп тора. Закирҗан аяк киемнәрен салып, зал ягына узды да, елмаеп карчыкка дәште. Хәлимә түти, бар. Бик зур сөенешебез бар. Безнең бәбиебез булачак. Дистә еллар көтеп, инде өметебез тәмам өзелгәч, Мәүлия бәбигә узган. Шатлыгымны сезнең белән бүлешим дип кирдем әле менә. Синнән дә якынрак кешебез юк лабаса дип туктап калды. Хәлимә түти үзе дә шатланып күршесенең йөзенә текәлде. Закирҗанның күзләрендә шатлык, сөенеч яшьләре. Кит аннан, Закирҗан. Инде исән-имин туарга язсын. 4 саны да төгәл булып туа күрсен. Үзеңнең яхшылыкларыңа күрә инде бу рәхмәт яугыры. Аллаһның бүләге бу сиңа. Нәфисәгә күпме булыштың? Миңа, Солтангәрәйгә. Исән сау балаңны кулыңа алырга язсын дип, урындык читенә барып утырып, күгәрченнәр булып гөрләде Хәлимә түти. Закирҗан исә өйдә озак юанмады. Бакчага Солтангәрәй янына чыгып китте. Алар кул биреп күрештеләр дә, артлы эскәмиягә барып утырдылар. Солтангәрәй 3 елдан артык Хәлимә түтиләрдә яшәү дәверендә, алар Закирҗан абыйсы белән бик якынайдылар. Сөйләшеп сүзләре бетмәде. Егет тә бу хәбәргә бик сөенде. Закирҗан абый, Аллага шөкер, инде исән-имин генә тусын. Мәүлия апа да, туачак сабый да сау булсыннар дип, Закирҗанның куанычын уртаклашты. Шулай, дип сузды Закирҗан. Мин бит Мәүлия апаңа яратып өйләнмәдем, Солтангәрәй. Сиңа гына әйтәм инде. Өйдә сөюле, сәгадәтле тормыш булмады. Шулай көн артыннан көн үтте. Таң атты да кич булды. Яңа язлар килде. Җәе, көзе, кышы дигәндәй. Гомер ничек тә уза икән ул. Бер-береңне яратып, аңлашып, сөешеп тә. Өйгә кайтып керәсе килмичә, атыныңа күтәрелеп карыйсы килмичә дә уза икән ул гомерләр. Әле менә бәби алып кайтам дип әйткәч, атынымның күзләренә күтәрелеп карасам, йөрәгемне бер уй сызып үтте. Раббым, күзләре бик матур икән минем Мәүлиямнең. Зәп-зәңгәр күк йөзе кебек икән. Мин шуны дистә еллар буе күрмәгәнмен. Аннан соң шул күзләрдән мине яратуы, сөюе якты бер моң булып агып тора икән. Зәңгәр моң булып. Мин аңа гомерләрем буена бер җылы сүз әйтмәдем. Валлаһи дип әйтәм, бер җылы сүз ишетмәде бит ул миннән. Яшәде, дәшмәде. Бары тик төнлә, шелтәрле төнге күлмәкләрен киеп йокларга әзерләнгәч, мин аңа борылып та карамыйча артымны куеп яткач, тавыш-тынсыз гына үксер иде. Караңгы төн, ир белән хатынның назлану вакыты бит ул. Вакытында шул серле төннәрнең кадерен белмибез. Мәүлия апаң шелтәрле күлмәкләрен киеп миңа сарылганда, юк әле, бүген арыдым, тетелеп беттем, акча эшлим бит мин. Читкәрәк китеп ят әле, мич кебек кайнарсың дип әйтә идем. Менә шул кайнарлыкны читкә тәреп яшәгәнмен мин, Солтангәрәй. Закирҗанның
ир уртасы булып килүче Закирҗанның йөрәгеннән актарылып чыккан сүзләре елгалар булып ага иде. Сабый, ике җаннан яралган туачак бәләкәч, күршеләрнең тормышын астын өскә әйләндергән. Ике арага үткәннәр өчен үкенү, сөю алып килгән дә куйган. Ирнең җаны җырлап тора иде. Солтангәрәй, дип дәвам итте Закирҗан. Синең дә яшең җиткән инде. Гаилә корырга вакыт. Булай ялгызың яшәүләре рәхәт түгелдер. Шулай, Закирҗан абый. Үзем дә бу турыда озак уйландым. Әти-әни дә минем өчен бик кайгыралар. Инде Некәш тә өйләнде, уллары туды. Мин аларның сүзләре белән килешәм. Ләкин бу минем өчен бик авыр, четерекле мәсьәлә. Капылт кына эшли торган эш түгел. Әле Хәлимә түти иртәнчәк шәйләп утырганда тагын шул теманы кузгатты. Ахиретем Гайшәнең кызы Гөлбикә бик итәгатьле, укымышлы кыз. Белмәгән эше юк, ул тегү, шигү дисеңме? Әнисе дә бик уңган, бистәнең иң оста җыйчысы иде. Әнисенә карап кызын кыш, әтисенә карап улын кыш диләр. Әллә бүген Гөлбикәне кая да булса чакырып карыйсыңмы ди. Мин ак та димәдем, кара да димәдем. Оннан соң ул кыз баланың күңелен җилкендерү булмасмы? Кыз баланың күңеле ак канатлы нәфис күбәләк кебек бит ул. Ялгыш кагылырсың да, җанын үтерерсең. Шуңа күрә, әгәр ошатмасам, аңар өйләнмәсәм, миңа рәнҗеп калыр лабаса. Аннары әйтергәме, юкмы дигәндәй туктап калды Солтангәрәй. Закирҗан абый, Нәфисә дә бар бит әле. Ул юк инде. Ләкин минем күңелем түрендә якты бер нур булып, моңлы бер җыр булып Нәфисә яши бит. Җырланмаган җыр булып яши. Габдрахман абзый белән Зөһрә түтидән кулын сорап калдым. Саклармын, яклармын дидем. Саклый алмадым. Үземдә инде җибегән нәрсә, яше тулганны көтәм имеш. Никах укытта куй инде. Хәлимә түти әйтә торды. Менә шушы алма бакчасына чыга торган бүлмәдә торырсыз диде. Шахтага барып туйлык акча эшләп кайтам имеш. Авылда таякка эшләп йөрибез бит, бер тиен түләмиләр. Менә эшләдем. Нәфисәмне дә, үземне дә мәңгелек хәсрәт утларына салдым. Тешләремдә Нәфисәм белән яшим мин, Закирҗан абый. Аның белән сөйләшәм. Ул киянтә чиләкләрен асып, күкрәк турыларына, итәкләренә кәнәфер чәчәкләре чигелгән алъяпкычын ябып, куе зәңгәр күлмәген киеп, кәз-кәз атлап суга бара. Юк, атламый. Аккош кебек күлләрдә йөзә. Ә мин аңа сокланып карап, Ялантау түбәсендә басып торам һәм кул изим. Нәфисәм дим. Нәфисәм, бүген кич чишмә буена төш, яме? Мин сине көтеп торырмын. Йөгереп кыз янына төшәсем килеп талпынам. Тик никтер аякларым атламый, төшә алмыйм. Ә Нәфисә миңа тау итәгеннән кул булгый. Чишмә буена килә алмыйм шул мин, Солтангәрәй. Мине өч башлы диюләр синең яныңа җибәрмиләр. Йөгерепләр генә синең яныңа менәр идем дә. Ләкин гөнаһларым зур минем. Шул гөнаһларым тота мине. Шулар җибәрми, Солтангәрәй ди. Үзе миңа карап елмая. Син бәхетеңне икенче җирдән эзлә. Әнә Акборын чишмәсе буендагы аланлыкка кайт. Анда аклык, сафлык ди. Ни әйтергә теләведер, белмим. Ә кайчагында пешән өстендә Ялантау буенда өмәгә төшкәнебезне күрәм. Гел икәүрәттән барабыз инде, Закирҗан абый җаным. Гел икәүрәттән барабыз. Аяк асларында сытылып калган җир җиләкләре. Алар нигәдер кып-кызыл кан төсендә. Чакрактау, Ялантау үсләреннән искән мәтрүшкә, әрем исләре килеп торган җилләр. Һәм янымда кул сузымы гына. Юк. Күңел җитмәслек җирдә сөйгәнем. Ул ерагая бара да, аккышка әверелеп, ахылдап, сулкылдап, Акборын чишмәсе янына, аклык аланына кит, Солтангәрәй. Эзләмә мине, бәгырем, хуш дип, күккә аша.
ман-матир булып уянам. Кая гына барыймсың мин, Нәфисә? Аклык аланында син юк бит. Әгәр анда син булсаң, очып кайтып җитәр идем дә бит. Тик син юк шул. Син еракта, чәчәкле, җимешле үзбәк якларында. Кемнәндер туган кыз үстереп ятасың. Ул сабыйны калдырып китмәгәнеңә дә сөенәм. Гөнаһсыз сабый бит ул. Аның ни гаебе бар? Үссен, синең дә җаның тыныч булыр. Калдырсаң, гомерләрең буена интегеп, үзеңне табалап яшәр идең дип, Нәфисә белән сөйләшәм. Менә шулай гомер итәм мин, Закирҗан абый. Ялгыз башым, ләкин Нәфисәм белән яшим. Инде менә бүген кичкә Гайша апа кызы Гөлбикә белән күрешеп карарга уйлыйм. Бәлки, ул кыз Нәфисәмне оныттырыр. Минем аны күргәнем дә бар. Зифа гәүдәле чибәр генә кыз. Аллага тапшырдым, Закирҗан абый. Без күрәсен кеше күрмәс. Менә эшләремне генә битерәм дә, Гөлбикә янына җыенам дип, Закирҗанга борылып карады. Үзең беләсеңдер, Солтан Гәрәй. Тик ялгыша күрмә. Яратмаган хатын белән тору, көн сайын тозсыз төше аш ашау белән бер ул. Үзең дә бәхетсез буласың. Ә хатының синнән 1000 кат бәхетсезрәк була. Яратмыйча өйләнеп, Гөлбикәне бәхетле итәм дип уйлый күрмә. Бу ялгыш гамәлең булыр. Икенче яктан, гомерең буена ялгыз да яши алмыйсың лабаса. Бәлки, яши бер-берегезгә яләшерсез. Акыллы хатын булса, үзен яраттырырга җаен таба ул, Солтан Гәрәй. Бу киңәш табыш белән хәл ителә торган эш түгел. Йөрәгең хәл итсен. Аллага тапшырдык. Әле Мәүли апаң колонкадан 1-2 чиләк су алып менмәссеңме әтисе дип бик гызырлап сораган иде. Үзең беләсең, Мәүли апаңа ур күтәрергә ярамый хәзер. Бәби көткән чагы. Аллам сакласын. Ул бу хәл булса үземне кичермәм. Апаңны кадерләп, саклап кына торырга кирәк. Кара, Закирҗан абый ничек үзгәргән. Мәүлия дип кенә тора. Миңа да өйләнергә кирәк. Тупырда балаларыбыз туар. Шул сабыйларга карап, без дә бәхетле булырбыз дип уйланып, Солтан Гәрәй баганага элеп куйган кул югышта кулларын, битләрен юды. Иртәдән бирле кояш астында җылынып торган 1 чиләк суны өстенә куйды. Су салкынча иде. Күңеле күтәрелеп, өйгә керде. Хәлимә түтинең пилмәне инде шактый суына төшкән. Әйдә улым, кер. Ниемә дип сап-салкын суны өстеңә куясың? Салкын тидерерсең, җәй көне түгел лабаса дип, егетне җиңелчә генә шелтәләп алды. Инде пилмәнем дә төшеләнеп бетте. Кайнар килеш ашамасаң, ни тәме бар ул ризыкның? Оннан соң чакырып та өстәл янына утырмасаң, ризык рәнҗер икән. Нәрсәләр генә сөйләштегез Закирҗан абыең белән? Бигрәкләр дә серләрегез килешә инде, Субханалла. Күзләрем генә тимәсен. Абыйлы, энеле кебек, бер-берегезгә булышып яшисез. Минем Габдулла җаным белән бергә уйнап үскәннәр. Минем улым белән дә шулай дус булдылар. Юк шул, минем Габдулла җанымны теге Мәскәү хатыны урып кына алып китеп хараплар итте. Юкка гына әйтмәгәннәр, ир иткән дә хатын, юк иткән дә хатын дип. Хәлимә түти тагын Габдулла җанын искә алып уфылдап куйды. Солтан Гәрәй киенеп ясанып өстәл янына килеп утырды да, ашап эчеп алгач, Хәлимә түти, син миңа Гөлбикәнең адресын бир әле дип кузгалып китте. Хәзер табып бирәм улым. Менә монда гына шкаф тартмасына тыгып куйган идем дип каударланып, Хәлимә түти зәңгәр тышлы иске дәфтәрен тартып чыгарды. Аннан соң лупа кебек калын пыялалы, колак канатларын подмеска белән бәйләп куйган күзлеген баш аркылы киеп, картлыктан кәкрәйгән бармакларын әдрисләр язылган юллар өстеннән йөртте. Менә, Яңа Бистәнең Михавай урамы 35-нче йорт. Үз йортлары белән торалар. Сәвит килгәч, яртысын бүлеп алдылар.
Икенче ятажында милициядә эшли торган гаилә. 2 кызы белән ирле хатынлы ниндидер кешеләр тора. Беренче ятажында Гайша ахиретем яши дип, дәфтәрен Солтангәрәйгә сузды. Ярар, исемдә калдырдым Хәлимә түти. Мин ул йортны беләм. Михавойда эшлим ләбаса. Яңа бистәне яхшы беләм. Калада беренче көнемне яшәмим дип, Солтангәрәй ишеккә таба юнәлде. Карчык булдырга чыгып, егетнең артыннан карап озатып калды. Ай-ай. Аллаһ шибәрлекне дә, буйсынны да жәлләмәгән егеттән. Матурлык өләшкәндә иң беренчеләрдән җитешкән диләр мондыйлар хакында. Әл шуның өстенә холкын, булганлыгын күрсин. Әгәр серләре килешсә, Гайша ахиретемнең кызы Гөлбикәнең бәхете була инде. Кемнең бәхетсезлеге кемгәдер бәхет китерә диюләре хактыр күрәсең. Әгәр яратышып китсәләр, Солтангәрәй алар йортына күчеп китәр дигән уй Хәлимә түтинең йөрәген яндырып үтте. Тагын ялгыз кала лабаса. Ялгызлык яман. Хай, ялгызлык яман. Тик ни хәлләр итмәк кирәк. Язмышыңа шулай язылгач. Шундый уйлар белән өйгә табак савыт юарга кирип китте Хәлимә түти. Менә Закирҗанның да улы яки кызы туар. Эй, көттеләр инде, озак көттеләр. Тәмам өметләре өзелгән иде. Аллага шөкер, балалы булырлар. Сабыйлары тугач, гаиләләре ныгыр. Ату этле мәчеле кебек яшиләр иде. Сабый икесенә уртак мәхәббәт китерсен дип, эшен тәмамлап, янә бакчага чыгып китте Хәлимә карчык. Аннары пөхтәләп казылган түтәлләргә, йомшартылган агач төпләренә озак итеп карап торды. Кояш кызарып баюга таба бара. Кызгылт нурлары аның мөлаем җыерчыклы йөзен ниндидер моңсу төскә керткән. Күңеле дә үз урынында түгел, боек иде карчыкның. Ул озак тормас Солтангәрәй. Хәлимә түтиен ташлап, Гайша ахиретенә чыгып китәр дип уфылдап, әнис агачы төбендәге эскәмиягә барып утырды. Нәфисә иртәнге кояш нурларының йөзен җылытуына уянып китте. Күпмедер вакыт таң алдыннан гына күргән төшен исенә төшереп, селкенмичә дә ачык балкон тәрәзәсеннән кызарып, моңсуланып күтәрелеп килүче кояшка карап ятты. Нинди генә төш иде соң әле. Ул бүген Нәфисәнең туган көне, 21 яше тулган көнендә хатынның бөтен бәгырьләрен айкап алган. Күңелендә булган әллә нинди якты хатирәләрне уяткан шундый ләззәтле төш иде. Бүгенге кебек кояшлы иртә иде бугай. Әйе, дөньяны алсу кызыл нурга төреп, урыста өстеннән кояш күтәрелеп килә иде. Нәфисә япь-яшь кыз бала. Иртән иртүк торып, чишмә суына бара. Әбисе Фәгыйлә аңа: "Кызым, таң туып кына килгәндә чишмәгә төшсин. Таң суы белән битләреңне юсаң, йөзең шундый да нурлы булыр, кешеләргә мәхәббәтле күренерсең. Таң белән уянырга ирән балам" дип гел тукып тора иде. Әйе, әбисе шулай оныгын кояш белән бергә торырга өйрәтте. Менә бүген дә төшендә инде онытыла төшкән Ялантау чишмәсенә таң суына бара 15 яшьлек кыз бала. Әнисе көндәгечә бер оя күксел төстәге казларны капка төбенә чыгарып: "Кызым, барган казларны да Айбатавы күленә төшерсәнә" ди. Нәфисә аякларына чүәкләрен генә элә дә,
Әтисе бөгіп, алмалар төшереп буяп бизәкләгән киянтәсенә чиләкләрен асып, Ялантау чишмәсенә таң суына бара. Аның белән бергә суқмак буйлап тезелешеп, як-якка тайпылмыйча, каңгылдашып казлар атлый. Иң баштан бик гайрәтләнеп ата каз бара. Аның артыннан ана каз. Һәм инде хайран гына тернәкләнгән, каурый канатлар чыгарган 12 бәпкә. Нәкъ кешеләр кебек инде менә. Тулы бер гаилә. Нәфисә чишмә буена җитеп, чиләк киянтәләрен калдырды да, чүәкләрен салып, казларны Айбатау күленә куа китте. Әйе, нәкъ бүгенге кебек кояшлы иртә иде. Мул булып чык төшкән. Ефәк хәтфә үләннәр өстеннән атлавы шундый рәхәт. Күктә тургай, юк, берничә тургай икән. Нокта хәтлегенә булып өскә күтәрелгәннәр дә, таңны каршылап, җир йөзенә моң түгәләр. Нәфисә күзләрен кыса төшеп, кулларын каш өстенә куя да, җиһанны моңга күмүче нәни кошларны күзли. Тик күк йөзендә бары тик кечкенә кара нокталарны гына күрә. Ай, биектә! Монда чаклы ничек тавышлары ишетелә икән ди кыз аптырап. Аяк бармаклары арасына кысылып калган, Нәфисә исемнәрен дә белмәгән чәчәкләр аяк табаннарын рәхәт кытыклап, өзелеп калалар. Айбатау күленең суы зәп-зәңгәр. Монда бакалар сайраша, хор белән җырлыйлар. Гомер буе бакадан курыккан Нәфисә аларның тавышына да сыклана. Әнә күлнең бер читен бака ефәге каплаган. Әйтерсең, бака кызлары бирнәгә шелтәр япма әзерләп, күл өстенә ябып куйганнар. Яшел ефәк күлмәкләрен кигән бедрә таллар, моңаеп, күлнең тымызык суын эчәргә теләгәндәй, башларын суга игәннәр. Куе камышлар арасында оя кыр үрдәкләре ара-тирәгенә аваз салалар. Сап-сары төн буйыклар таң нурларында кыйынып, таҗларын ачканнар. Сагыш төсендәге сары төн буйыклар. Казлар тиз арада тынып утырган күлгә таба атладылар да, күлнең көзгесен ватып, сөенечләреннән шап-шоп итеп канат кагынып, тын күлне шау-шуга күмделәр. Ялантау болынында тышауланган акбүз атлар үлән утлый. Яннарында кылыннары. Нәфисә куканны, ак ыек башлы куканның кылыны йылдызны таный. Кылыны уйнаклап, ашкынып, каядыр чабып китә башласа, кукан баласын югалтудан куркып, ачуланып, ыржаеп кешнәп җибәрә. Ләкин кылын артыннан бара алмый. Ул тышауланган. Кылыны әнисенең тавышын ишетеп, кире чабып килә дә, дыңк-дыңк итеп, әнисенең имчәгенә борынын төртеп имә башлый. Болын тутырып, акбүз атлар чәчәкле болын пешәнен утлыйлар. Нәфисә кире чишмәгә таба атлый. Юлда болын чәчәкләреннән башына тақия таҗ үреп кия. Тубыгына тиярдәй чәчләрен иңнәренә таратып салган. Чишмә буена кайтып җитәргә аз гына калгач, күзләрен күтәреп, Ялантау итәгенә карый. Һәм аптырап туктап кала. Чишмә буендагы чикләвек куаклары төбендә ул, Солтангәрәй. Язгы күкрәү тыелгысыз ташкын булып җанына кереп урнашкан. Сулар сулышына әйләнгән. Төшендә ялгыз аккош булып күккә ашкан. Һаваларда өзелеп калган каурые Нәфисә кулына канлы батист шигүле кулъяулыкка әйләнеп килеп төшкән. Аклык аланына таба очып китеп юк булган Солтангәрәй. Нәфисә сөйгәнен яңадан югалтырмын дип куркып, чишмә буена йөгерә. Солтангәрәй киң итеп елмаеп, кочакларын җәеп аны көтә. Инде менә килеп җитәм. Сөйгәнемнең куенына кереп иреп бетәм дип бар булган көченә йөгерә Нәфисә. Тик никтер ара һич якынаймый. Ерагая гына бара. Һәм Солтангәрәй иртәнге кояш нурларында иреп юкка чыга. Нәфисә уянып киткәч, бу төшеннән аерыла алмыйча, юка алсу төстәге чын ефәк төнге күлмәктән атлас юрган астында озак ятты. Дөнья мәшәкатьләре белән инде ерагая башлаган иде түгелме соң Солтангәрәй? Менә бүген йөрәкләрне сызлатып, яңадан төшкә кердең.
һәм Нәфисәнең җанын айкадың. Инде синнән, туган якларыннан аерылганга да 5 ел узган. Озын-озак 5 ел гомер. 5 яз, 5 җәй, 5 көз, кышка да охшамаган 5 елак кыш. Нәфисә Үзбәкстанның юеш-җепшек кышларында Алан суның буранлы, очып барган җирләреннән кошлар каты бүлеп җиргә төшә торган салкын кышларын сагынып тилмерде. Аның үлгән песнәкләрне ничә кат учына алып, йылы-йылы терелтеп караганы булды. Эй, ул кышлар, морҗа тишекләреннән кирип, җил улап торган буранлы төннәр. Судан кайтканда чиләк төпләрендә хасил булган бызлы сөңгеләр. Йөзләрне, алсу кызыл, кирпекләрне, мамык шәл читләрен аппак бәскә төргән туган якның салкыннары. Аннан соң җылы итеп яккан мич башына тезеп куйган киез итекләр, киез каталар. Әнисенең иртән яккан мичкә чуенга салып, өстен таба белән каплап тыгып куйган борчак ашлары. Әбәт вакытында әтисе чуенны ухват белән тартып чыгарыр иде. Өстен ачып җибәргәндә, аннан бер көлгән хуш ис, игә басулар исе, тормыш яшәеш исе кирип тулар иде. Ул борчак ашының тәмлелеге, сөягеннән араланып мәмрәп пешкән сарык ите һәм кабыгы борчагыннан аерылып өскә күтәрелеп чыккан, изелеп торган, авызыңда эреп китәрдәй борчак ашы. Эй, әнисе, бигрәкләрдә тәмле итеп пешерәсең инде ризыкны, дип мактый әтисе. Тәмле итеп итен, бәрәңгесен, борчагын, суганын, кишерен, тозын, борычын бергә салып мичкә тыккач, үзе пешә инде ул. Мич үзе пешерә инде аны, ди әнисе, әтисенең мактау сүзләренә уңайсызланып. Бөтен кеше дә шулай пешерә торгандыр. Юк, дип суза әтисе. Син ризыкны бисмилла итеп, дуга укып әзерлисең. Шуңа пешергән ашларың тәмле, ләззәтле, шифалы була. Әнисе дәшми. Кыска көннәр шулай үтеп китәләр дә, серле сихерле кышкы кичләр җитә. Тышта салкын, шорт-шорт бүрәнәләр ата. Тәрәзә пыялаларында нинди генә бизәкләр юк. Агачлар, төрле-төрле яфраклар, чәчәкләр. Әтисе җиделе лампаны яндырып куя да, өстәлгә тастымал җәеп куеп, Коръән укый. Озак итеп, моңлы итеп укый. Әтисенең тавышы калын, күкрәк тавышы. Әнисе белән Нәфисә кул эше белән мәшгуль. Татар халкының күркәм гадәте. Кыз бала тууга бирнә әзерли башлыйлар. Киндер үстерәләр, сугалар, эрлиләр, тукыма ясыйлар һәм язгы кояшта агарталар. Азрак кул арасына керә башлагач, кыз бала үзе тегә, чигә, бәйли. Язгы кояшта киндерне аппак булганча агарта. Һәрбер әзерләгән әйберен чит-читләренә чүкелгән ялтыравык тимер сугылган, зәңгәргә буяп матур итеп өсләренә дә аркылы-тыркылы тимер тасмалар кагылган бирнә сандыгына җыя баралар. Булачак кияүгә, кайнана-кайнатага, кайын-энеләренә, кайын-сеңелләренә, әби-бабаларына. Салкын кышкы төннәрдә җилкәләрен җылы мичкә терәп, әтисенең моңлы итеп Коръән укуын тыңлый-тыңлый, әнисе белән кул эше эшләгән чакларын сагына Нәфисә. Һәм әнисе ипи салган көнне. Ул көн кызның күңелендә бер якты хәтирә, бәйрәм булып исендә калган. Әнисе кичтән кечкенә кисмәк белән келәттән он алып керер иде. Аннан соң җилпучка он иләр иде. Дөпе-дөпе бер кигә әнисе кулында иләк бии. Җилпуч өстенә аппак он тавы өелә. Әтисе җәй көне ярып, киптереп куйган утынны кертә дә, матур итеп мич кырыена өеп куя. Әнисе күәс төбендәге үткән атнадан калган әчелектән баш ясый. Кылмак өсти һәм мич башына күпертергә куя. Инде чыра теленгән. Тик мичне генә үрләтерлек итеп бар нәрсәне хәсиятләп куя. Иртән, әле Нәфисә йокыдан торганчы ук, әнисе инде камырын куйган була.
Нечкә җиз иләктән бодай ыны иләп куя. Кунак мазар киләсе булса әзер торсын. Пышылдый, сөйләшә камыр күтәрелә. Әнисе мич каршында гына арыш камыры өстенә юка итеп бәрәңге боткасы салып, өстен күкәй белән майлый да душмак пешерә. Кечерәк балалар йокыдан торганда инде душмак әзер була. Әнисе мич төбен кат-кат себерә дә, түп-түгәрәк ипиләрне мич төбенә тезә. Күп итеп тезә. Иртәнге чәйне эчкәч, Нәфисә бәкегә суга китә. Урамда зәмһәрир суык һәм төтен исе. Чөнки әтисе мунча ягып җибәргән. Мәтрүшкә исе, кайын себеркесе исе, сафлык, паклык һәм инде томаланган мичтән дә урамга таралган ипи исе, басулар, кырлар исе. Төтеннәреннән ипи исе килеп торган Олансуның аппак карга уралган урамнарын, Тереклек елгасындагы бәкедән су алып кайтып җиткәнче чиләк төбенә эленгән боз сөңгеләрен, Үзбәкстанның елак җылымса кышларында сагынып үзәге өзелә Нәфисәнең. Карт шумырт хатирәсе. Нәфисә юка атлас юрган астыннан шуып кына чыкты да, идәннән түшәмгә кадәр тиеп торган, кыйммәтле агачтан сырлап эшләнгән көзге каршына килеп басты. Көзгедән аңа иңнәреннән узып, дулкын-дулкын булып агып, тубыгына кадәр төшеп торган кара чәчле, карлыгандай кап-кара күзләрен камап алган озын кирпекле, алсу төнге күлмәк астыннан шәйләнеп торган зифа гәүдәле гүзәл карап тора иде. Ул иртәнге төшен исенә төшереп, бит урталарын чыкырайтып елмаеп куйды. Аннан соң кызы Газизә янына килеп, аның битләреннән үпте. Кызы рәхәтләнеп, таралып, зәңгәр пәрдәләр кырган караватында йоклап ята. Иртәнге кояш нурлары йөзенә төшкән. Нәфисә тагын берәр сәгать йокласын әле дип, төнге калын пәрдәләрне тартып куйды. Ачык балкон ишегеннән бүлмәгә саф һава кирип тулган. Бүген авылын айруча сагынып, үзгәләнә исенә төшерде Нәфисә. Әллә инде күргән төше җанын айкады. Әллә мәңге онытылмаслык сөйгәне Солтангәрәйне төштә күрү күңелен актарды. Ничектер җан әрнүләре басыла төшкән иде ләбаса. Бүген әнә кызы Газизә тыныч кына йоклап ята. Кулларын як-якка ташлап, озын куе кара чәчләрен таратып, матур төнге күлмәк киеп, Нәфисәнең җаныннан да газиз кызы, Газизәсе татлы таң алды йокысында. Баласы инде чын үзбәк кызы булып үсә. Татар телен белми дә диярлек. Апасы Мәдинә белән көне буе бергә, йоклаганда гына аерылышалар. Таң атып йокыларыннан уянуга, әле бит күзләрен дә юып тормыйча, я Мәдинә икенче катка менеп җитә, я Газизә дөбердәп беренче катка йөгерә. Аларның шыркылдап көлгәннәре, икесе бергә юыну бүлмәсендә мәш килеп юынганнары яңгырап ишетелеп, зур ине әллә ничек кенә бәхет, сөю, сәгадәт белән тутыра кебек. Аннары үз бүлмәсеннән Әсхәдулла бабалары чыга. Кызлар мәһабәт зур гәүдәле профессорга сарылалар. Баба, бүген аккышлар карарга күлгә барыйк әле. Ярар, ди бабалары. Барырбыз. Бакчадан кайткач күлгә аккыш ашатырга барырбыз. Профессор кызларга каршы бер сүз дә әйтә алмый. Нишкә күңелле доктор балалар янында үзе дә чын сабыйга әйләнә дә куя. Карашы да үзгәреп китеп, күз кырыенда мөлаем җыерчыклар җыела. Балалар икесе дә бабаларына чәй ишәргә дә ирек бирмичә, профессорның алдына менеп кунаклап, пөхтә итеп кырынган битләреннән үбәләр. Шулай бәхетле бала булып, муллыкта, сөю, ярату диңгезләрендә йөзеп үсә Нәфисәнең гөнаһтан, җинаятьтән яралган кызы Газизә. Тик Нәфисәнең йөрәген бер нәрсә телгәли, пара-пара телгәли. Кызга әби бабасының кем икәнен әйтә алмый. Әлегә ярамый. Үскәч белер, аңлар дип уйлый. Хәзергә минем әдәм кайда?
Ник минем әдәм юк? Әнә Нуркадәнең әдәсе бар, Бәхтиярның да әдәсе бар. Ә минеке юк. Бакчадан аларны әдәләре алып кайта. Ә минеке юк. Синең әтиең бик еракка китте бит. Ул якка поездларда, машиналарда йөрмәй. Җәяү кайтсын, ди кызы кашларын җыерып үзбәкчәләп. Инде җәяү дә кайтып була. Нәфисә дәшми. Чөнки кара күзләрен мөлдерәтеп торган сабыйга ни дип җавап бирсен? Теге эш башлы диюләр турында сөйләсенме? Ой, ә нигә синең чәчләрең кара, ә уртасында ак юл бар? Бабаныкы да андый түгел, минеке дә, Мәдинәнеке дә, Рим апаныкы да, синеке генә шундый. Кызым, син миңа әни дип әйт. Син бит татар кызы. Ә сезнең чәчегез андый булмасын да. Олай матур да түгел әле ул. Сезгә аны күрергә язмасын, балам. Тик син миңа ой димә, балам. Татарча рәхәтләнеп, әни, әнием диген. Ладно, әни, әнием ди кызы. Ләкин бераздан тагын оныта. Бакчадан кызларны алырга килгәч, ой дип икәүләшеп Нәфисәнең аякларына сарылалар. Үзләренең бакчада ясаган рәсемнәрен күрсәтеп мактаналар. Аннан соң иреккә чыккан яшь кылыннар кебек чырык-чырык көлешеп, тирә-ягына зур пирамида сыман тополлар утыртылган аллея буйлап куышып уйныйлар. Римма кызларның икесен дә пар итеп киендерергә ярата. Дулкынланып җилкәләренә агып төшкән чәчләрен әллә ничә тулым итеп үзбәкчәләп үреп куеп, башларына чигүле түбәтәй кигезеп куя. Балалар бер-берсенә бик охшаганнар. Газизә буйчанрак булгач, үзеннән бер генә яшькә зуррак апасы белән бер буйда күренә. Иләренә кайткач, кызлар икәүләшеп врач булып уйныйлар. Курчакларына дару ишерәләр, укол кадыйлар. Үскәч кем буласыз соң дигән сорауга доктор дип җавап бирәләр. Чөнки бу йортта башка төрле профессияны белүче юк. Бабалары гел искәртеп килә. Азизә, Мадина, самая хорошая профессия в мире – это доктор. Когда людям больно, кто помогает? Это врач. Я хочу в будущем видеть вас докторов. И не простых, а докторов от Бога. Только так. Баба, как ты, да, такой же большой доктор, как ты? Нет, еще выше. Вы должны знать много языков так же хорошо, как узбекский и русский. Әсхадулла француз һәм инглиз телләрендә иркен сөйләшә. Кичләрен кызларны шул телләргә өйрәтә. Кызының татар телен онытуы Нәфисәнең җанына тия. Ничек инде Әсхадулла кызларга татар теле, ана теле турында бер сүз дә әйтми. Татар телен белмичә, шул телдә җырлар тыңламыйча яшәп була димени? Аның бит әби бабасы, әти-әнисе, Нәфисә үзе шул телдә сөйләшәләр. Ялантау чишмәсе дә шилтер-шилтер дип татар телендә җырлап ага. Нәфисәгә тау читендә үскән чикләвек куакларына кунып сайраган пар сандугачлар да шутылдап татар телендә мәхәббәтләрен аңлаталар кебек тоела иде. Ә Үзбәкстанда татар телендә сөйләшүче юк. Җырлары да безнеңчә түгел. 2 катлы йорт та Олансудагыдан байрак, зәвыклырак. Ләкин аларның Олансудагы чарлаклы, тәрәзә йөзлекләрен әллә ниткән чигү өлгеләре белән әтисе уеп-уеп ясаган өй кебек нурлы түгел. Барысы да бай, матур. Ләкин туган авылы түгел. Өзелепләр сагына Нәфисә Олансуны. Кышлар булып очып кайт идең дә, авылың өстеннән канатларыңны җилпеп уз идең. Юк шул. Нәфисәгә туган якларына юл ябык. Анда аның әби-бабалары яши. Һәм Солтан Гәрәй. Ул инде күптән Нәфисәне оныткандыр. Мәсхәрәләнгән, 3 башлы диюләрдән бала табып, икесе бергә чыгып китәсе үзбәк якларына җинаяттән тапкан бала белән чыгып киткән Нәфисә исенә төшү түгел, төшенә дә кереп карамыйдыр. Әллә кайчан өйләнгәндер, балалар үстереп ятадыр. Олансуда кемгә генә өйләнде икән Нәфисәнең Солтан Гәрәе? Анда башка авыллардан сирәк килен төшерәләр. Күбесенчә әти-әниләре белгән, күз алдында үскән кызны никахлап алалар.
Нәфисәнең күз алдыннан үзе белән чишмә буенда уйнап йөргән, бергә шулпыларын шыңлатып суга барган иптәш кызлары үтте. Өмме Гөлсем, Мәрьямбикә, Сания. Өйләнмичә тормас. Солтангәрәй шул кызларның берсе белән тормыш корып җибәргәндер. Бүгенге иртәнге төшеннән соң никтер җаны талпынып куйды Нәфисәнең. Үзбәкстанда узган 5 ел гомере дисбе тимәләре кебек күз алдыннан үтте. Кызу янмасын, таң йокысы татлы була. Бакчага барганчы берәр сәгать йоклап алсын дип, балконга чыгып, ниндидер тал дисәң тал түгел, нәзек агачтан үргән кәнәфигә чыгып утырды. Кояшка үрелеп үскән үрмә гөлләр, бүлмә кадәр зур балконның кырыйларына үрмәләгән йөзем агачлары, чүлмәкләрдәге бүрек-бүрек чәчәкләр, күтәрелеп килүче таң, кояш нурларында коенып, салмак кына, тыйнак кына тибрәлеп, хуш ис тараталар. Нәфисә иртәнге тымызык салкынча һавада туңыбрак китеп, иңенә йон җептән бәйләнгән челтәрле ак шәл салды. Үрелеп, йөзем агачлары арасыннан бакчага карады. Яз. Табигатькә яз килгән. Үзбәкстанның юеш, җепшек кышыннан соң дөньяны нурга күмеп яз килгән. Бакчадагы бар агачлар шау чәчәктә. Агачлар ак, кызыл, сары, күк чәчәкләргә төренеп, төнге йокыларыннан уянып киләләр. Ул хуш истән баш әйләнә. Шәрыкның йөзем, инжир, алма агачлары әле атна-ун көн шулай кияү куенына керергә әзерләнгән кәләш кебек купшыланып, нур чәчеп, хуш ис таратып утырырлар. Ә аннан соң агач төпләренә ак кар булып чәчәк таҗлары коелыр. Ул аклыкны җилләр таратыр. Аклык. Солтангәрәй, хәтерлисең микән ак борын чишмәсе буендагы безнең аклык аланын? Юктыр. Күптән уныткансыңдыр. Инде ул аланга икенче кыз белән барасыңдыр. Бәлки хатының беләндер. Ә менә мин шундый ук бакчада, ерак-ерактагы ап-пак бакчада кояш күтәрелгәнен күзәтеп утырам. Тик ялгыз, синсез, тиңсез. Мин бит сине оныта алмыйм. Һәм мәңге оныта алмам да. Язгы күкрәү, тыелгысыз бер ташкын булып җаныма кереп калдың бит син, Солтангәрәй. Әллә кайларда, офык артында, Акборын чишмәсе буенда серле бер моң булып мине көтәсеңдер кебек. Беләм, көтмәсеңне дә беләм, ләкин язлар килгән саен җаным талпынып, сулкылдап, канатлы коштай каядыр ашкына, кемнедер эзли. Кемне? Үзем дә белмим. Зәңгәр сагышлар булып, Урыстау белән Ялантау арасында, Акборын чишмәсе буендагы аклык аланында син адашып калдың. Җаным, Солтангәрәй. Син. Гомер уза. Миңа да инде 22 яшь китте. Медицина институтын тәмамларга да бер генә ел калды. Тормышым да ипле генә, көйле генә уза. Синсез яшәү түгел, сулап та булмас кебек иде. Инде айлар, еллар узган саен, чит җирләрдә, чит кешеләр арасында яшәп, безгә бөтенләй дә таныш булмаган чит телдә сөйләшәм. Инде мин бал итәкле, күкрәк турларына, итәкләренә канәфер чәчәкләре чигелгән алъяпкыч та кимим, Солтангәрәй. Рим апа әйткәнчә, Европача киенәм. Күрсәң танымассың да. Ә син нинди икәнсең? Син дә үзгәргәнсеңдер. Башыма гел тузга язмаган хыяллар килә. Хәтерлисеңме? Хәлимә түтиләрдә торганда, бер вакыт өйгә кайтып керсәм, анда син утырасың. Мин шунда шатлыгымнан аңымны җуям дип торам. Ул минем иң бәхетле кичләремнең берсе. Казанда синең белән үткән бер көн. Кайчагында монда да өйгә кайтып кергәндә, син көтәсең кебек тоела. Буш хыял. Хәлимә түти, Закирҗан абый, Мәүлия апа исәннәр микән? Нәфисә туып килүче таң нурларында коенып,
Күңеленнән Солтангәрәй белән сөйләште. Ул инде хәзер элекке Нәфисә түгел, башка иде. Юл чатында изелеп, тапталып калган гөл чәчәк, тамырлары исән калып, яңадан чәчәк атты, ныгыды. Шибәр иде, гүзәл иде. Ул узып киткәндә, үзбәк егетләре әйләнеп карап калалар. Йөзеннән нур түгелеп тора. Беренче курста укыганда ук Әкрәмҗан исемле укытучы егет озын толымнарын күкрәкләренә төшереп, китабына таба иелеп утырган Нәфисәне күрде дә, егет сөйләгән җиреннән туктап калды. Башы буталды. Әкрәмҗанның институтта тәүге дәресе иде. Булай да куркып кына, каушап кына укыган лекциясын көч-хәл белән йөреп чыга алды. Йөзенә ут кабып, үзенең халәтеннән уялды. Әйтерсең, беренче рәттә утыручы гүзәл аның уйларын укып, күзеннән утлар чәчеп, бит урталарын чукрайтып елмая иде. Партия органнарында зур урында эшләүче Бахорның бердән-бер улы, күптән түгел генә медицина институтын тәмамлаган егет, беренче дәрестә үк Нәфисәгә гашыйк булды. Ашаса ашы аш булмады, эшләсә эше эш булмады. Күз алдыннан Нәфисәнең үзбәк кызларына охшамаган зур күзләре, түгәрәк йөзе, атлаган сайын тибрәлеп торган озын толымнары китмәде. Йөреше дә үзенә күрә башка иде кызның. Атлап түгел, йөзеп йөри кебек. Әллә гашыйк егет күзенә генә шулай күренә, әллә чыннан да шулай, белмәссең. Ничә еллар буе Әкрәмҗан Нәфисә тирәсендә бетерелде. Кызның инде кияүдә булганын, ире Габдрахманның үпкәсе кабарып, кызы туганчы ук үлеп киткәнен дә белә иде. Тик бердән-бер улларына зур өметләр баглаган әти-әнисе аның балалы татар хатынына өйләнүенә тешләре тырнаклары белән каршы иделәр. Әллә кайчан үзләренең якын әшнәләре зур калым белән килен булып төшәсе кызларына өйләнергә үгетләделәр. Тик моңарчы әти-әнисен улылап, зурлап, әти-әни сүзеннән чыкмаган Әкрәмҗан әйтте. Әгәр Нәфисәгә өйләнергә рөхсәт итмәсәгез, гомумән өйдән чыгып китәм. Егетнең сүзе катгы иде. Сүземнән кире кайтмаячакмын. Тик Нәфисәнең күңеле гел алан суда, Солтангәрәйдә булды. Әкрәмҗан бу турыда үзенең укытучысы профессор белән дә сөйләште. Һәм Әсхадулла атна 10 көнлек шәйләп алгач, Нәфисәгә бу турыда сүз катты. Нәфисә, тормыш алга бара. Ялгыз хатынга үзенә генә бик авыр. Әнә Римма апаңда ничә ел инде ялгыз яши. Гыниятулла кияүне оныта алмый. Син уйлап кара әле. Әкрәмҗан турында әйтүем. Бәлки, яши башлагач бер-берегезгә яләшерсез. Аннан соң Азизә дә әтисез бала булып ятим үсә. Әле ул барысын да аңламый. Ә соңыннан Азизә исәйгәч, яңа тормыш башлау авыр, бик авыр булачак. Аллаһ адәмнәргә парлашырга кушкан. Менә мин үзем дә ялгыз. Инде яшем өлкән булса да, парлы чакларымны сагынам. Уйлап кара әле. Бигрәк тә Азизә турында уйла. Әкрәмҗан әйбәт егет. Мәктәпне бетерүгә медицина институтына керде. Минем күз алдымда белем алды. Әкрәмҗанның киләчәге өметле. Рәхмәт Әсхадуллага. Бик зур рәхмәт. Мин уйлап карармын. Дөрес әйтәсез. Газизәгә әти кирәк. Тик йөрәкне нишләтәсе. Әсхадулла белән сөйләшүдән соң Нәфисә төне буе уйланып ятты. Нәрсә көтә ул? Солтангәрәй инде әллә кайларда.
Баку сүсләрендә җир җиләкләре кыелып калган Ялантау болыннарында, Акбырын шишмәсе буендагы Аклык аланында, яр буйларында оя-оя сары төн буйыклар сагышланып сары күзләрен ачкан күл буйларында томаннар да адашып калды. Ул юк бит инде. Исән, ләкин исән булса да ул Нәфисәнеке түгел. Ә күңел җәрәхәтле, ләкин сөю белән тулы күңел көтә. Менә бүген дә таң белән уянып, шул турыда уйлады Нәфисә. Үзе турында түгел, ә Газизә турында. Йөрәк бәгыреннән өзелеп төшкән Газизе баласы турында уйларга кирәк иде. Менә тагын 1 елдан кызын мәктәпкә бирергә торалар. Әле Газизәгә укырга керергә иртәрәк, ләкин Мәдинәгә 7 яшь тула. Шуңа күрә балаларны айырмас өчен икесен дә мәктәпкә 1нче класска бирергә хәл иттеләр. Газизәне үзбәк телендә Азизә дип йөртәләр. Мәдинә белән икесе бергә бакчага йөрделәр. Айрылышсалар балаларга авыр булыр ди Әсхәдулла. Аннан соң Азизә бик зирәк, шук бала. Ул укуда Мәдинәдән калышмас. Мәктәпне бетергәч, икесе бергәләп медицина институтына керерләр дип, каршы әйтергә урын калдырмыйча, сүзен тәмамлады Әсхәдулла. Ул 2 баласында үз оныклары кебек ярата. Кызлар өчен җанын да ярып бирергә әзер иде. Октябрь бәйрәме хөрмәтенә 2 кызга да зөбәрҗәт ташлы алкалар бүләк итте. Нәфисәнең исе китте. Әсхәдулла ага, нигә инде шулай расхатландыгыз? Шундый кыйммәтле бүләк. Мәдинәгә алсагыз да ярый. Оныгыгыз. Нигә Газизәгә дә? Сез нәрсә сөйлисез, Нәфисә? Сүз дип сөйлисезме? Шундый глупый сүз сөйләргә ярыймы инде? Үзегез интеллигентный гына ханым. Ә нинди сүз сөйлисез? Азиза, это моя родная внучка. Они же 2 цветка на одном стебле. Как это можно их разделить, дорогая моя? Тем более у Азизы нет отца, нет ни дедушки, ни бабушки. Чтобы я больше от вас не слышал таких слов, которые меня оскорбляют, дип профессор күзле яшьләрен тутырып Нәфисәгә карады. Ә Римма апалары кашлары ялт-йолт итеп торган алкаларны 2 кызның да колакларына кидереп куйды. Кызлар залдагы аяклы зур көзге янына йөгерделәр. Күбәләкләр кебек бетерелделәр, сикерештеләр. Ә аннан соң икесе 2 яктан Әсхәдулла бабаларының куенына сеңеп тынып калдылар. А вы говорите, Нафиса, что я им купил дорогой подарок. Аларның шушы куануларын күрер өчен генә дә стоит жить дип, үзбәк сүзләренә урыс сүзләре кушып сөйләнде Әсхәдулла. Эти девочки и мой внук будут продолжать мое дело. Нет, теперь уже и твое дело. Это такая радость, что ты после себя оставляешь продолжателей своего дела. Аннан соң ул үз уйларына бирелде. Әйе, диде Нәфисә. Әйе, мин кызым булганга бик бәхетле. Ярый әле балалар йортында ташлап калдырмадым. Баламны теге диюләргә үч итеп калдырып китмәдем. Гомер буе үзәкләрем өзелеп яшәгән булыр идем. Газизәмнән, җанымнан да газизрәк йөрәк парәсеннән башка ничек итеп яшәмәк кирәк? Әби бабасы, абыйлары да бар аның. Ятим түгел аның Газизәсе. Аның теләче якларында туганнары бик күп. Әле, әгәр исән сау туган булса, үзеннән 1 яшькә генә зуррак Мәдинә яшендәге апасы Әминә дә бардыр. Тик Нәфисә бу турыда берни дә белми. Кайда аның әтиәниләре? Исәннәрме? Себер юлларында харап булмаганнармы? Әни җаным, балаңны ничекләр генә итеп таба алдың икән? Ул салкыннарда ничекләр итеп яшәп ятасыздыр, Ходаем. Кызыгыз өчен кайгырмагыз. Ул үзбәк илендә җәннәттә яшәгән кебек яши. Әле оныгыгыз Газизә барында белмисез. Мин дә сезнең турыда хәбәрсез. Себер ягыннан искән җилләр дә берни сөйләмиләр. Менә шулай. Инде әтисе кебек якын туганына әйләнгән Әсхәдулла абыйсы Нәфисәне үз тормышын корырга өнди. Сез янымда булсагыз, нинди киңәш бирер идегез?
Нәрсә дип әйтерсез икән, кадерлеләрем, дип уйга бирелде Нәфисә. Нәфисә, тормыш юллары катлаулы һәм озын. Сикәлтәле юлларны узар өчен пар канатлар кирәк. Кышлар да бер генә канат белән оча алмыйлар, балам, дияр әтисе. Хәтереңдәме? Чакрактау буеннан канаты яраланып, иптәшләре белән җылы якка китә алмыйча калган ялгыз торнаны алып кайткан идек. Шул торна хәрәкәтсез канаты белән жаны җилкенеп очарга талпыныр иде җаным, очмак булыр иде. Тик салынып төшкән яралы канатын күтәреп җилпенә алмагач, өчпочмак ясап зәңгәр күк йөзендә очкан торналарга сарай читенә сыенып, моңаеп карап калыр иде. Аны кыш буе даваладык. Үзең дә хәтерлисеңдер. Үзе дә безгә яланып беткән иде. Кош-корт белән бергә ихатада кыш чыктылар да, язын тырыйк дип торналар кайтканда, үзе белән бергә кышлаган казларны ташлап күккә күтәрелде. Өй өстеннән 2 кат әйләнде дә, сагышлы, шул ук вакытта сөенечле дә авазлар чыгарып, күккә очты. Иптәшләре янына инде түбәнәеп Айбатау күленә төшеп баручы торналар чылбырына кушылганын гаиләбез белән сөенеп карап калдык. Чөнки кошның 2 канаты бар. Икенче канатсыз күпме генә талпынсаң да очып булмый, балам. Калганын үзең хәл ит. Сиңа яшисе. Әнисе булай дип әйтер иде. Кызым, башта балаң турында уйла. Чит ят кеше синең балаңа ата була аламы? Дөньяда баладан да газиз, аннан да якын бер кем дә юк. Газиздән дә газиз, газизәң хакында уйла. Нәфисә кичә беренче тапкыр Әкрәмҗанны өметләндереп: Әкрәмҗан, син мине ашыктырма, яме? Уйларга вакыт бир. Уйлармын, җавап бирермен, диде. Теле бер нәрсә сөйләде. Йөрәге Солтан Гәрәй белән хушлашты. Әтияниең ни әйтер, Әкрәмҗан? Егет башың белән балалы хатын алуыңа алар риза түгелләр бит. Ата-ана фатихасын алмыйча башлаган тормышыңның ахыры ни белән бетәр? Аннан соң син минем кызым әти була алырсыңмы? Башта үзең бу турыда ныклап уйла. Уйланган Нәфисә. Мин төннәр буена синең турыда, кызың турында уйлап ятам. Сезгә җил давыл тидермәм. Кызыңны үз кызым итеп кабул итәрмен. Вәгъдә бирәм. Әтияни дигәндә дөрес, алар башта каршы булдылар. Үзбәк гадәте буенча, алар миңа бер дусларының кызын сайлап куйганнар иде. Бик дәрәҗәле кешеләрнең кызлары. Тик миңа ул кыз кирәкми. Миңа бары тик син генә кирәк. Син миңа бүген канатлар куйдың. Әтияниемә кайтып хәбәр итәрмен. Туйга әзерләнсеннәр. Алар инде минем белән килештеләр. Минем хәлне аңладылар булса кирәк. Әкрәмҗан Нәфисә яныннан киткәндә борылып карап, рәхмәт, диде. Инде кайчаннан бирле балтасы суга төшкән кеше кебек йөргән егетнең күзләре, бөтен йөзе бер тоташтан май кояшы кебек балкып тора иде. Тик Нәфисәнең генә йөрәге иңгелдәп, күкрәк читлеген бәреп чыгардай булып типте. Әллә нәрсәне, иң кадерле әйберен югалткан кебек, башын аска иеп, өенә таба атлады. Гомерләр! Әдәм баласы аны-моны эшләрмен дип план корыр. Язмыш күктән карап көлеп торыр дигәннәр. Казан урамнарында Солтан Гәрәй белән Нәфисә нәрсәләр турында гына сөйләшмәделәр. Хәлимә карчыкның ишеге алма бакчасына чыга торган бүлмәсендә иләнешеп, никах укытып тормыш коралар имеш.
Солтангәрәй Нәфисәнең әти-әнисеннән фатиха алып калган. Нәфисәне саклап кына тотармын, матур итеп яшәрбез дигән имеш. Солтангәрәй шахтага китеп, туйлык, тормыш корырлык акча эшләп кайта имеш. Кылый Камали Нәфисәне кибетче итеп куя имеш. Язмыш Нәфисәне әнә кай җирләргә китереп ташлады. Кылый Камалиның күзен агызып, үзен Солтангәрәйгә бары тик сөеклесенә генә дип саклаган Нәфисә эшәр башлы диюләр тарафыннан мыскылланып, шулардан бала табып, үзбәк якларына килеп, абыйсы Гыйниятулланың хатыны Римма апасы һәм кодалары профессор Әсхадулла йортында үзенә яклау һәм җан җылысы тапты. Алансуда Урыстау белән Ялантау күкрәгенә сыйынып утырган туган авылында яшәгән авыл кызының башына мин врач, доктор булам дигән уй килгән булыр иде микән? Юк, әлбәттә. Менә бит моны язмыш дими, ни дисен? Институтта укучы кызларның күбесе Әкрәмҗанга гашыйк. Озын буйлы, уйчан кара күзле, кап-кара кашлы егет аудиторияга килеп кергәч, кызлар гашыйк күзләре белән егеткә текәләләр. Аның бер лекциясендә калдырмыйлар. Ләкин егет балалы татар кызы Нәфисәгә гашыйк. Лекция сөйләгәндә дә аңа карап кына сөйли. Аның текәлеп каравыннан күз карашлары кисешеп киткәндә, Нәфисә үзе дә кып-кызыл була. Аларның бу халәттән төркемдәш кызлары сизә һәм Нәфисәдән үлеп көнләшәләр. Язмыш адәм баласын шулай эзәрлекли күрәсен. Менә шулай бүген төнлә төшендә Солтангәрәйне күреп, кояш белән бергә уянган Нәфисә үзенең язмышы, тормышы турында уйлады. Күңеленнән Солтангәрәй белән хушлашты. Хуш, Солтангәрәй. Тиздән мин ир хатыны булачакмын. Синең турыда уйлау да гынах булачак. Хуш, җаным. Мәңгелеккә хуш. Зөһрә белән Зәйнәп Бану Енисейдан су ташып, әлегедә баягы балык ашып пешерергә чаннарының астына ут тиргезәләр. Инде язгы ташулардан соң су шактый гына чистарган. Енисей өстендә зур-зур балыклар сикерә-сикерә уйнаклыйлар. Елга өстендә шап-шып итеп, әле анда, әле монда тын гына агып яткан елганы уятырга теләгәндәй, кояш нурларында алтын балыклар сикерешә. Көн шундый җылы, рәхәт. Акрын гына ылы сисен, нарат сагызы исен, тагын әллә ниткән хуш исләр китереп, Себернең җылы җилләре исә. Зөһрә тын гына агып яткан Енисейга, яр буенда суга елеп үскән, азрак туган якның тал агачына охшаган, ләкин яфрагы озынча агачларга, яр буендагы төрле-төрле чәчәкләргә карап торды да, үзләренә яшьләре җыелып, үзе дә сизмичә уфтанып куйды. Безнең Миша елгасына да бөдрә таллар су эчәргә иелгәннәрдер. Су буенда сусыл сары төн буйыклар, кояш нурларында җылынып, сагышлы күзләрен зәңгәр күкләргә төбәп тынып калганнардыр. Болыннар шау чәчәктәдер. Юк, иртәрәктер әле. Инде Зөһрә белмәгән яңа яшьләр үсеп җиткәндер. Хатынның күз алдыннан Чакрактау буйларында, Ялантау, Кыйгасар болыннарында пишән өстендәге бәхетле чаклары, Абдрахманы белән ничек итеп пишән өстендә ашкына эшләп йөргән вакытлары килеп басты да, үзе дә сизмәстән бөтен җаны белән сулкылдап куйды. Бергәләп, күмәкләшеп эшләү, тыныч рәхәт тормыш, әти-әни исән, өй тулы бала чага, шул тулы бәхет булган лабаса. Кайтсын иде шул матур тормышлар, гаиләсе яңадан Алансудагы чарлаклы өйләренә җыелсын, гәпләшә, тәмле итеп чәй ичсеннәр иде. Базар көнне һәр вакыттагыча вәкар белән генә атлап, әтисе Хәбибулла килеп керсен иде. Зөһрәнең күз алдына әтисе килеп басты. Менә балалар, Теләче базарыннан сезгә күчтәнәч алып кайттым әле, ди әтисе, букчасыннан озын бауга тезелгән клиндрикләр,
Берәр кило күпшек кәнфит һәм нарат сагызына май кушып ясалган берничә коймак сагыз чыгарып. Монысы кызы белән оныгы Нәфисәгә, Рәшиткә дә, улым, сиңа да сагыз биреймме соң дисә, Рәшите: Кит, Дәүәти, булмаганны сөйләмә. Егет кеше сагыз чәйнимени? Сагыз чәйнәгән егетләргә сакал чыкмый бит ул. Аннары соң су буенда торучы Әхми кебек хатын-кыз күк сакалсыз йөрерсең. Тик син миңа ул сагызны бир әле. Кирәге чыгар, я кармакка алыштырып алырмын дип, сагызны гайкалар, әллә ниткән тимерләр салынган кесәсенә салып куя. Ага, дип көлә Хәбибулла карт. Значитса, ул сагызны берәр кызга бирәсең инде. Берәр кызга күзең төшкән димәк. Чөнки бер малай да сагызны кармакка алыштырмас. Сагыз чәйнәсәләр, аларга да сакал чыкмый бит инде. Точно берәр кызга инде бу сагыз дип, оныгын ирештерә Дәүәтисе. Эй, Дәүәти, мине дуракка саныйсыңдыр син. Ул шәрелдекләргә сагыз хәтле сагыз бирәм ди, булмаганны. Ул кызлар бит кирәксә кирәкмәсә дә акырып еларга гына торалар. Чебен тимәс чиритәр бит алар. Просто кирәге чыгар әле, берәр кирәк әйбергә алыштырырмын дим. Син әйтәм, нәрсәгә дип баланы ирештерәсең сине? Әйт, карт җүләр, 5 яшьлек балага бәйләнә бит. Нинди кыз, нинди күз төшү ди, җиз иләктән бодай уны иләп, әшигә коймак пешереп китергән Дәүәнисе Фәгыйлә. Әйдәгез әле, уланнар, әйдәгез әле. Менә әшигә коймак пешереп, каз майында кыендырып кына майлап алып килгәнем. Суынганчы ашап алыгыз әле. Ул арада зелпеләр, комнар белән ышкый-ышкый, Нәфисә тереклек суында ялтыраткан җиз самавыр күңелләрне җилкетеп җырлый-җырлый өстәлгә менеп кунаклый да, юка зәңгәр Кытай фарфорыннан эшләнгән чынаякларга җимешләп, сөтләп чәй ясап эчәләр. Бай, бәрәкәтле, бәхетле тормыш. Рәшит исә тиз генә чәй ичеп ала да, җирән чәчле Сәлимәне сөендерергә күршеләренә чаба. Зөһрәне сизми дип белә инде. Атна сайын шулай улы күрше кызына сагыз ташый. Гайкалар, әллә ниткән тимерләр янында яткан, гәҗиткә төргән, нарат исләре килеп торган бер коймак сагыз җанын җилкендереп, күңелен җылытып тора. Ул Рәшитнең Сәлимәгә сагыз бирәсе бәхетле минутларын көтә. Әйсәнә, дип сузачак бите көнбагыш чәчәге уртасы кебек сипкелле Сәлимә. Алмыйм, Дәүәтиң базарга барган сайын миңа сагыз бирәсең. Әле мин бу арада сумала чәйнәдем. Нарат сагызы кебек үк тәмле түгел инде, шулай да ярап тора дигән булыр. Үзенең йөзе балкып китәр. Күзләре ут кебек кабыныр. Үзең чәйнә, тәмле ул, дияр. Гел шулай ди ул. Гел шулай дигән була, җирән. Мә, ал инде, дияр Рәшит. Мин җегет кеше бит. Кеше көлдереп сагыз чәйнәп утырмам. Ал, ату ташлыйм. Тилемесең син, шундый тәмле әйберне ташларга? Бир соң алайса, дип, авызындагы кара сумаланы кабарып торган ирене читенә теле белән этеп чыгарып, оппак тешләре белән ылы сыйсы килеп торган сагызны кертләтеп кенә тешләп алыр. Сумаланы исә сукмакка төкереп ташлар. Рәшит, шундый тәмле, рәхмәт сиңа, яме. Мә син дә кырыеннан гына китеп алып чәйнәп кара әле. Мин беркемгә дә әйтмәм синең сагыз чәйнәгәнеңне. Валлаһи дим, мин бит җүләр түгел атна сайын сагыз биргән кеше турында сөйләп йөрергә. Әни әйтә, кызым дип бер кайчанда кеше турында начар сөйләмә. Чөнки син үзең турында сөйләгән күк буласың ди. Кирәкми, дияр Рәшит. Чәйнәмим. Мин ир кеше. Нигә әле мин качапса сагыз чәйнәргә тиеш? Хатын-кыз күк. Дәүәти атна сайын Теләче базарына бара ул. Иләс атнада миңа жилка белән щука тота торган кармак алып кайтам диде. Атугыл шабак кына тотып алып кайтам. Әни әйтә, ул шабакны әнә мәчегә бирде. Мин көн буе балык чирткәнен көтеп утырам, ул мәчегә бирде. Менә щука тотсаммы? Янына чиләк көянтәсен күтәреп Зәйнәп килеп туктагач кына шундый татлы уйларыннан айнып китте Зөһрә. Яргаланып беткән арык куллары белән ябык талчыккан йөзеннән күз яшьләрен сыпырып төшереп, елмайганда итте. Ай Зәйнәп, менә тын гына агып яткан инәсәйгә сокланып карап тордым да, үзебезнең Мишә суларын, илдә калган әти-әниемне искә төшереп җибеп киттем әле. Кызым Нәфисәмне искә төшердем. Ничек яшәп яталардыр? Нәфисәмнең кызы бар диләр. Солтангәрәй турында мин бер сүз юк. Ташкентда ди кызым. Аның кайда икәне турында кеше карага белдерергә ярамый ди.
Гыйниятулла абыйның хатынына да яза күрмәгез. Нәфисәне бетерерсез дип язалар. Шуңа аптырап яшәп ятабыз, Зәйнәп бану кызым. Кайларда гына тилмереп йөри икән бәгыркәем. Бер үзе бит. Янында серен сөйләр кешесе дә, кайгысын уртаклашыр якыны да юк. 16 яше тулган шук ялгыз башы калды. Әле очарга да өйрәнмәгән кош баласы сыман. Авылдан 3 айга бер хат килә. Әле аны да монда башта укып тикшерәләр. Соңыннан гына үзләренә кирәкмәгән җирләрен сызып, бозып, безгә тапшыралар. Үзебез язган хатны да ачык килеш кенә алалар. Нәфисә турында артык сүз язмагыз. Бөтенләй сорашмасагыз арурак булыр дип язганнар. Димәк, нидер нәрсәдер булган. Баласы да бар, исән генә Ташкентта яши дигән хәбәргә дә сөенәм инде. Ул Солтан Гәрәй беләндер инде. Чөнки Солтан Гәрәй дә авылда тормый дип язалар. Аларның бергә никах укытып яшәүләре турында язсалар ни була? Гаҗәбенә ни диярсең, валлаһи. Безнең үзәкләребез üzülеп илдән берәр хәбәр килгәнне көтеп ятканыбызны беләләр бит инде. Кызымның кайда икәнен белдергә ярамыйдыр күрәсең. Шуннан куркалардыр. Зөһрә апа, дип кабатлады Зәйнәп. Ул исән бит. Шуңа сөенергә кирәк. Әнә минекеләр барысы да бетте. Берсе дә калмады. Әгәр шушы каһәрләнгән җәһәннәмдә сезне очратмаган булсам, мин дә беткән идем. Мине сез генә, Камил белән Йөзембикә апай гына коткарып калдыгыз. Рәхмәт сезгә. Әтиәнием, абыем сезгә үзләренең рәхмәтләрен әйтеп сөенеп яталардыр. Нәфисәнең дә тормыш юлында шундый сезнең кебек игелекле кешеләр очрамаганнардыр дисеңме? Әлбәттә очраганнар. Әнә мондагы политическийларга караль син. Барысы да бер-берсенә булышып ярдәм итешеп торалар бит. Йөзембикә апайны күр. Абыстай, мырзалар нәселеннән булганы, дин сабагы укыткан өчен генә иленнән куылган. 70-шенә чыккан карчык, ансыз без исән кала алмаган булыр идек. Инәсә яры ишелеп, елга тутырып аккан мәетләр арасында без булмас идек дип кем әйтә ала? Суыктан туңып, җылынырга теләгәндәй бөгәрләнеп яткан 3 яшьлек Зөлхиҗәнең нәни гәүдәсе әле дә күз алдымнан китми. Һәм инәсә елгасы буенда 2 баласын югалту хәсрәтеннән акылын җуеп, ана аккыш кыяфәтенә кереп, 2 кулын канат итеп кагынып йөгереп йөргән Әсма апа. Аны да инәсә ялмап кына алды, йотты. Ул да улы Сабирҗаны белән бергәләп елга төбендә ятадыр. Ул су төбендә улын эзләп тапкандыр да, кычагына алып юаткандыр. Су төбендә алар җир йөзендәге вахшилекләрне күрмичә, алтын балыкларга әйләнеп, аналы-улы йөзеп йөриләрдер. Ни өчен, Зөһрә апа? Нәфисәгә дә Йөзембикә апай кебек изге кешеләр очрамагандыр дип уйлыйсың. Аннары бу дөнья гел яман кешеләрдән, явызлардан, кабахәтләрдән генә тормыйла баса дип, Зәйнәп яшьле күзләрен сөртеп алды. Алла теләсә, әле алда матур көннәр булыр. Илгә кайтырбыз. Кызыгызны эзләп табарсыз. Күр ничек матур булып Әминәбез үсеп килә. Күз генә тия күрмәсен. Бигрәкләр матур, нурлы бала. Камил әйтә, Әминә безнең Нәфисә апага охшаган ди. Апай да шундый матур иде. Тылымнары тубыгына тиеп торалар иде ди. Солтан Гәрәй абый белән шундый да пар килгәннәр иде ди. Барсы да әйбәт булыр. Әйдә меник, Зөһрә апа. Су кайнап чыккандыр. Утын истәдем, балыкларны чистартыйк. Зәйнәп баскыч-баскыч итеп ясалган инесе ярыннан өскә менеп китте. Шундый матур җылы көн иде. Енесе өстендә сикерешә-сикерешә алтын балыклар уйный. Тайга ягыннан искән җил агач сабакларын тибрәтеп, ылыс, нарат сагызы исләрен китерә иде. Йөзембикә әбисе кәфенлеген суган кабыгына манып, алсук саргылт төскә кертеп, бал итәкләп Әминәгә кулдан гына күлмәк тегеп кидергән иде. Әрбет агачы ябалдашларының өсләрен кызгылт нурына төреп, сайрар кошларны уятып, Себердә таң атып килә иде.